Полоски, шприц-ручки и иглы. Бесплатный обмен неисправных глюкометров. Магазин Диабетика. Улица Седова, 9, 259 19 91. Nissan, Nissan, в РРТ купил. Скидку 200 тысяч и резину получил. Автоцентр РРТ 212 30 10. Светлая долина. Старт продаж новых домов. Забронируйте квартиру на сайте akbarsdom.ru и по телефону в Казани 212 26 76. Аякларда варикоз бармы, сызлыймы, йөрергә авырмы? Артмед флебология үзәге лазер ярдәме белән операциясез, авыртусыз һәм яра эзе калдырмыйча заманча дәвалау ысулын тәкъдим итә. Бу куркынычсыз, тиз һәм яхшы нәтиҗәле ысул. Артмед җиңел адымнар белән алга. Какой опасный момент! Коллекторы вышли на след и вот-вот начнут преследовать жертву. Но Банкрот-центр поможет списать долги, защитит вас и вашу семью. Записывайтесь на бесплатную консультацию. Масло, шпроты, бутерброд. Очень вкусно целый год. Весь декабрь в Находке консервы шпроты 250 грамм 119,99. Масло крестьянское 89 рублей 99 копеек. Находка. Приятно платить меньше. Срок акции по 31 декабря 2021 года. Подробности у продавцов. 11 декабрь. Пирамида. Болгар радиосының 9 милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы. Турыдан-туры трансляцияне ТНВ каналыннан карагыз. Откукукала! Ухожу в телеотпуск на 3 года! За 0 рублей тебе доступны главные телеканалы страны, которые зрители по всей России смотрят в первую очередь. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Татар эстрадасының популяр йолдызлары Болгар радиосы милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасында 11 декабрь 18 сәгатьтә ТНВ каналында карагыз. 11 декабрь. Пирамида. Болгар радиосының 9 милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы. Турыдан-туры трансляцияне ТНВ каналыннан карагыз. Татар эстрадасының популяр йолдызлары Болгар радиосы милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасында 11 декабрь 18 сәгатьтә ТНВ каналында карагыз. Миллилеккә заман киртә түгел. Моң яшәсә күңел түрендә. Ерак йолдыз булып балкысаң да, бер нурыңнан җиһан күренә. Халык күңелен яулау мөмкин түгел. Ул ачыла сәләт күргәндә. Матурлыкка бишек булып яши, җырда мирас барын белгәндә. Киләчәкнең холкы ачык түгел. Сикәлтәме юлы, тигезме? Сәнгать көзге. Без сайлаган көйләр җырланачак җырлар нигезе. Милли көйгә вакыт дошман түгел. Моң мәңгелек, милләт мәңгелек. Без кабызган утлар һаман балкый. Йолдыз булып күккә сибелеп. Әссәламегаләйкүм, милләт! Хәерле кич, кадерле дуслар. Болгар радиосының 9-нчы милли музыкаль премиясен тапшыру тантанасына рәхим итегез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Сезнең белән туры эфирда 4 сәгать дәвамында Болгар радиосы алып баручылары Илфар Кәримов, Рөстәм Гайзуллин һәм мин, Эльвира Вилдан булачакбыз. Әйе. Һәм әлбәттә, сез яраткан, ел дәвамында сез сайлап килгән иң яхшы җырлар, иң затлы җырчылар. Рөстәм, аның җырлары аерым, җырчылары аерым чыгыш ясамыйдыр бит? Башланды. Илфар, без туры эфирда. Юк, юк, э, сөйләп бетерсен, туктатма, ул барыбер шунсыз тынычланмаячак. Мин аңлыйм, сез иртәнге чәйдә үзегезчә сөйләшергә, үзегезне иркен тотарга ияләнгән, әмма бүгенге тамашада үзегезне бераз затлырак тотсагыз иде диюем. Мөмкин булса, кодрәтегездән килсә, тәфсилләбрәк сөйләп китә алмассыз микән, аңлатып, мөхәррир әфәнде? Егетләр, бәлки, эфирдан тыш сөйләшерсез? Озын-озак сөйләп тормыйча, шуны гына әйтәсем килә. Бүген без елга нәтиҗә ясыйбыз һәм тамашачы бездән хисләр фонтаны түгел, ә җитди алып бару. Лауреатларыбызны тиешенчә каршы алып озатуны көтә. Һәм профессионал кеше үзен дә, сөйләмен дә кулда тота белергә тиеш. Шул гына. Алай икән, тик лауреатлар исемлегенә караганда, андый тынычлыкка урын юк, гафу, брат. Әйе, бигрәк тә тамашабызны иң тынгысыз җырчы башлап җибәргәндә. Ел җырчысы. Бәйрәм белән. Чын күңелдән. Егетләр, кызлар. Әйдәгез. Поехали! Башыңда кәләпүш, аягыңда чабата. Башыңда кәләпүш, аягыңда чабата. Чабата кигән егетне әбиләр бик ярата. Чабата кигән егетне әбиләр бик ярата. Биеп чыныккан аяклар армыйлар да талмыйлар. Биеп чыныккан аяклар армыйлар да талмыйлар. Бии белмәгән кызларны кияүгә дә алмыйлар. Бии белмәгән кызларны кияүгә дә алмыйлар. Бас бас берне бас, аннан икенчене бас. Бас бас берне бас, аннан икенчене бас. Дәртле көйгә сикереп төшеп биемичә ярамас. Дәртле көйгә сикереп төшеп биемичә ярамас. Аягыңда чүәгеңдә, аягыңда чүәгең. Аягыңда чүәгеңдә, аягыңда чүәгең. Шул мәллә сөйгән ярың җан сөйкемле сөягең. Шул мәллә сөйгән ярың җан сөйкемле сөягең. Оп, оп. Бияле, бияле, бии белә дисеннәр. Бияле, бияле, бии белә дисеннәр. Дуслар кушылып биесен, дошманнар көенсеннәр. Дуслар кушылып биесен, дошманнар көенсеннәр. Аягыңда итәгең американский икән. Аягыңда итәгең американский икән. Сикереп-сикереп биюләрең саесканский икән. Сикереп-сикереп биюләрең саесканский икән. Итекләрең бер мәле дә алъяпкычың ал икән. Итекләрең бер мәле дә алъяпкычың ал икән. Биюләрең бигрәк матур, сиңа тиңнәр бар микән? Биюләрең бигрәк матур, сиңа тиңнәр бар микән? Ялтыр-йолтыр итеп тора аягыңда башмагың. Ялтыр-йолтыр итеп тора аягыңда башмагың. Бии белми дисең мәллә ник ярыңны ташладың? Бии белми дисең мәллә ник ярыңны ташладың? Бергәләп! Әсә! Оп! Мин дә биим, син дә бие, бер парлап биик мәллә. җаным, сөйкмәллә. Син дә ялгыз, мин дә ялгыз, бер яным, сөйкмәллә. Такмак әйтем таккына, такмагыбыз хакына. Такмак әйтем таккына, такмагыбыз хакына. Гаеп итмәгез безнең бит биеп яшәр чакына. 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 Ел җырчысы номинациясендә җиңүче Фирдүс Тямаев. Бию такмаклары, Сәкинә Хәйруллина сүзләре, Фирдүс Тямаев көе. Лауреатларыбызны ихлас күңелдән җиңүләре белән котлыйбыз һәм алга таба да яңадан-яңа уңышлар теләп калабыз аларга. Киләсе елларда да Болгар радиосы милли музыкаль премиясен тапшыру тантанасы сәхнәләрендә очрашырга язсын. Ә син, Илфар, хисләр фонтаны кирәкми дисең. Менә шулай ут чәчеп, сәхнәдә ут яндырып торганда ничек тыелып каласың ди инде. Афәрин, хуплыйм, зәрәгә чакырмаганмын сине, Илфар. Бу дөньяда иң начар гамәлләр дә нәкъ менә җитди кыяфәт белән ясала. Кайвакыт бәйдән ычкынып алу комачауламый. Ә бүген безнең өчен бәйдән ычкынып алу алырлык сәбәпләр шактый булачак. Сезнең өчен түгел, ә тамашачыларыбыз өчен. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Болгар радиосы милли музыкаль премиясен тапшыру тантанасын игътибар белән карап барыгыз һәм 12-нче iPhone оту мөмкинлеген кулдан ычкындырмагыз. Ә iPhone-ны оту өчен безнең тамашаны карау шарт. Без туры эфирда тикшерәчәкбез. Тынычрак, Рөстәм. Аңлаттым бит инде. Уф, Илфар, минем әби сине ишетсә, билләхи тумас борын картайган дияр иде. Әйтмә дә. Ничек һәрвакыт шулай җитди һәм дөрес булып була икән ул? Һәрвакыт түгел. Тамашачы караганда яки тыңлаганда, безнең сөйләм дә, үз-үзебезне тотышыбыз да үрнәк булырга тиеш. Болай барса, син безне тәнкыйтьләү белән генә чикләнмәссең, ахры. Бөтен кешегә дә җитәчәк бу бүген. Режиссерга, операторларга, биючеләргә, хәтта лауреатларга да, менә күрерсең. Ә безнең җиңүчеләребезгә, Рөстәм, тел-теш тидерерлек түгел, чөнки аларны халык сайлый. Алдагы лауреатыбызны гына алыйк. Тик аның турында нәрсә булса әйтсәң дә, тәти кыз дип әйтеп булмый. Чөнки теләсә кемне утлы табада кыздыра ала. Анысы бит шундый образ сайлаганга гына, Рөстәм. Бу очракта Илфар хаклы. Аның театр әһелләре гаиләсеннән булуын да тамашачы белеп тора һәм аның һәр чыгышыннан нинди дә булса Тамаша көтә, аны аңлый. Аның һәр җырыннан яңа образ, яңа хис өмет итәләр. Тамашачы сайлавы. Төшләреңә керсәм ачуланма Бик сагындым сине, җаным дисәм Кочагыма алып сине кабат Кайнар хисләр белән бер үпсәм Төшләреңә керсәм ачуланма Мин бит сине җаным бик сагынам Өзгәләнә йөрәк оныта алмый Сөю утларында мин янам О, төшләреңә керсәм ачуланма Мин бит сине җаным бик сагынам Өзгәләнә йөрәк оныта алмый Сөю утларында мин Тамашачы сайлавы номинациясендә Кайнар хит проектының март ае җиңүчесе Ләйсән Мәхмүтова. Ачуланма. Зиннур Тимергалиев сүзләре, Ләйсән Мәхмүтова көе. Котлыйбыз һәм һәрчак тамашачы мәхәббәтен тоеп иҗат итүегезне телибез. Я, мөхәррир әфәнде, ни диярсез? Әлегә безнең кыланмышларга түзәрлекме? Күз тимәсен дип кенә карап торам, бик итәгатьле сөйлисез. Илфар, ник алай дисең? Без бит көн саен эфирда эшли торган кешеләр. Кай җиребез килешми соң бу чарага? Борчылма, бар җирегез дә килешә. Әгәр дә онытылып китә башласагыз, белгертермен. Эльвира, аңладыңмы? Авазларың буталса, басымнарың дөрес куелмаса, маэстро үзе кисәтү ясыйсы ди. Алданрак әйтәсең калган, синең дулкынга яраклашкан булыр идек. Я бөтенләй килмәгән булыр идек. Алай димә инде. Юк, син күрәсеңме? Үзе генә дә эшләргә курка, безгә дә әллә ни ирек бирми. Егетләр, монда тарткалашудан мәгънә юк. Һәр җырчының үз тыңлаучысы булган кебек, һәр алып баручының да үз тамашачысы бит. Тамашачы сайлавы. Җиргә тагын җәйләр килә, Синең җырың җәйдә генә. Сайра тургай, сайра син өздереп, Тына күрмә, сайра гына. Сайра тургай, җәй үткәнче сайра, Хәлдән тайма, зинһар, тынма гына. Мин җырларыма сиңа кушылып, Гомеремнең җәйләрендә сайра тургай, сайра син өздереп, Тына күрмә, сайра гына. Сайра тургай, җәй үткәнче сайра, Хәлдән тайма, зинһар, тынма гына. Беләм бит мин тукталасын, Синең җырың җәйләр үткәч. Сайра тургай, сайра син өздереп, Тына күрмә, сайра гына. Сайра тургай, җәй үткәнче сайра, Хәлдән тайма, зинһар, тынма гына. Тайма, зинһар, тыныма гына. Туктап калма, зинһар, тыныма гына. Тамашачы сайлавы номинациясендә Кайнар хит проектының февраль ае җиңүчесе Мурат Гайсин. Сайра Тургай, Шәмсия Җиһангирова сүзләре, Мурат Гайсин көе. Лауреатларыбызны ихлас күңелдән котлыйбыз. Алга таба да иҗат җиңүләре теләп калабыз сезгә. Илфар, әйдә форсаттан файдаланып икәү генә бер сөйләшеп алыйк әле. Әйдә, мин әзер. Тик үпкәләштән булмасын, дөресен әйтеп сөйләшәбез. Яхшы. Илфар, нәрсә булды сиңа? Син элек бер дә мондый түгел идең бит. Ну, кризис среднего возраста түгелдер бит инде. Рөстәм, миңа ул кризистан башкалар да бик җиткән. Берни булмады, бар тик бүгенге тамашаның башкалардан аерылып торуын гына телим. Соң шулай булгач, бераз яңалыкка, купшылыкка, хайпка омтылырга кирәк. Мин ул хайп дигәннәрнең үзем дә әллә нәрсә икәнен белеп тә бетермим. Тик шуңа басым ясарга кирәк, диләр. Юк, Рөстәм. Соңгы вакытта эстрадабыз кабат асылына кайта кебек. Менә игътибар иткән булсаң, хәзер алып баручылар да, җырчылар да кабат сәхнәдә шигырь сөйли башлады. Әйе, килешмәслек түгел, хәтта билдән түбән юмор да юкка чыга диярлек. Тик бер яктан карасаң, үсеш, әйе, әлбәттә, тик икенче яктан карасаң, үткәннәргә кайтып барабыз түгелме? Шулай, менә хәзерге исемне ишеткәч, тамашачыларыбыз кабаттан 2000 нче еллар башына әйләнеп кайткан кебек булыр. Эх, шәп чаклар иде. Ә, әгәр дә тамашачыларыбыз ул башкаручы һәм аның яңа җырына тавыш биргәннәр икән, димәк, хәзергесе дә өметле әле. Тамашачы сайлавы. Мәхәббәттә янып көюләр, Кичерәм дип сагынып сөюләр. Тамашачы сайлавы номинациясендә Кайнар хит проектының июль ае җиңүчесе Гөлнара Тимерҗанова. Мәхәббәт учаклары. Гөлнара Тимерҗанова көе һәм сүзләре. Хәзер инде автор-башкаручы буларак та танылуыгыз белән котлыйбыз! Менә ичмасам тырышлык кешедә. Соң юкка гына Тимер Җанова фамилиясен йөртми бит. Юк инде, Рөстәм, хикмәт фамилиядә генә түгел, ә куйган максатларда миңа калса. Менә күрдеңме? Сәхнәдә егетләр арасында берүзе, сәхнәдә үзенеке генә. Җырның көен дә, сүзләрен дә иҗат иткән. Сынны да үзенә алды. Соң, эй, сабыйлар, эшләгез сез, иң мөкатдәс нәрсә эш дип юкка гына язмаганнар бит. Эльвира. Әү. Карале. Әү. Син мондагы мөхиткә бик тиз ияләштең. Афәрин, булдырасың. Мин синең өчен бик шат. Халык бик яраткан. Туктале, Рөстәм, арттырма әле. Туры эфир вакытында аның халыкка яратканмы, яратмаганмы, ошаганмы, ошамаганмы икәнен каян болай тиз генә беләсең? Менә белдем әле. Ничек дип уйлыйсың соң? Җыр барышында Гөлнара җырлаганда социаль челтәрләрдәге комментарийларны укып чыктым. Беләсеңме нәрсә дип язганнар? Йә. Бергә бик күркәм күренәсез дип язучылар да бар. Мин дә карап чыктым. Бигрәк чандыр бу дип язган берсе. Кыскалыкта осталык. Алай димә инде син. Барыбер яхшы язучылар күбрәк алар арасында. Ярар, мин Үпкәләмим дә, ачуланмыйм да. Дөресе шул бит. Ә менә син киләсе чыгачак э, номинантыбызны, лауреатыбызны кайсы сыйфаты белән тасвирлар идең соң? Хм. Уйлап карарга кирәк. Ул зур, күләмле, күп кырлы. Бер сүз белән әйтсәк? Күп кырлы булуына карамастан, ул хисләрен күрсәтергә оялмый менә. Иң хисле җырчы. Җәйнең матур төннәрендә чыгам авыл буена. Урам тулы матур кызлар йөри төннәр буена. Унга сулларга карыйм, сулга уннарга карыйм. Унга сулда матур кызлар кайсы янына барыйм. Унга сулларга карыйм, сулга уннарга карыйм. Яннарымда матур кызлар кайсы янына барыйм. Чәчәк алдым кулыма, атлым берәү кырына. Унга сулга боргаланып киттем беренең кырына. Унга сулларга карыйм, сулга уннарга карыйм. Унда сулда матур кызлар кайсы янына барыйм? Җәйнең матур төннәре, кызлар саны көннәрне. Унда сулда берне күрсә, ялгыз үтми төннәре. Унга сулларга карыйм, сулга уннарга карыйм. Унда сулда матур кызлар кайсы янына барыйм. Унга сулларга карыйм, сулга уннарга карыйм. Яннарымда матур кызлар кайсы янына барыйм. Яннарымда матур кызлар кайсы янына барыйм. Унга сулларга карыйм, сулга уннарга карыйм. Унда сулда матур кызлар кайсы янына барыйм. Унга сулларга карыйм, сулга уннарга карыйм. Унда сулда матур кызлар кайсы янына барыйм. Яннарымда матур кызлар кайсы янына барыйм. Яннарымда матур кызлар кайсы янына барыйм. җырчы номинациясендә җиңүче Винарис Илъегет. Яннарымда матур кызлар җырының көен һәм сүзләрен Мираис Кадыйров иҗат иткән. Чын күңелдән котлыйбыз. Алга таба да җиңүләр теләп калабыз. Илфар, бер генә минут вакытыңны алыймчы. О, хәзер инде син минем белән аерым сөйләшеп карарга булдыңмы? Сөйләшергә дип теләктәшлек белдерергә, Илфар. Дөрес әйтәсең син. Сәхнә тотрыклылык һәм төгәллекне ярата. Бик тиз ризалаштың әле син. Э, ризалаштың дип, э, дөресе шул бит, Илфар. Ни дисәң дә, алып баруда синең тәҗрибәң зуррак. Шуңа икеләнүдән мин бернинди дә мәгънә күрмәдем. Аннан соң синең кебек җитәкче ир кеше тормыш тәртибен дә яхшырак белә. Беләсең син кайсы кылларны тибрәтергә икәнен. Рөстәм юкка гына сине бик тырышып алып баручы буларак тәкъдим итмәгән икән. Рөстәм өчен мин җавап бирә алмыйм. Тик менә шунысы хак, сәхнә элеккечә матурлыкны һәм яшьлекне ярата. Юкса, Рөстәм һәм синең кебек тәҗрибәле алып баручылар янында мин пәйда булмас идем. Башкаларны мактаганда үзеңне дә калдырмыйсың, афәрин. Ә, беләсеңме, Эльвира, менә синең чая образың иртәнге чәйгә бик килешә. Ләкин менә мондый сәхнәләрдә бераз серле, сихри, үткен карашлы образ сине аеруча бизәр иде. Кызганыч, Илфар, әлеге образ буш түгел. Чөнки матур буйсын, матур җыр, гүзәллек дигәндә әлеге образ, әлеге җырчыбыз үзгәрми, тамашачы да әнә шул хакта ди. Тамашачы сайлавы. Инде ничә еллар буе, инде ничә еллар буе син китмисең күңелемнән. Гашыйк исәр кебек шаштым, гашыйк исәр кебек шаштым, җанга сеңгән сөюемнән. Якты көнгә карар өчен, алга таба атлар өчен, матур итеп яшәр өчен, матур итеп яшәр өчен син, син кирәк миңа. Син янымда калсаң әгәр, син янымда калсаң әгәр, нәфис чәчәгең була. Ул карашың чалымнарың, ул карашың чалымнарың, китмәс кебек күз алдымнан. Кояш кебек балкар өчен, сагышларны онытыр өчен, чын бәхеттә гизәр өчен, чын бәхеттә гизәр өчен син, син кирәк миңа. бәхеттә гизәр өчен син, син кирәк миңа. Син, син кирәк миңа. Син, син кирәк миңа. Тамашачы сайлавы номинациясендә Кайнар хит проектының август ае җиңүчесе Азалия Зиннәт. Син кирәк миңа. Алия Заретдинова сүзләре, Альфред Якшимбетов көе. Лауреатларыбызны ихлас котлыйбыз, алга таба да иҗади уңышлар телибез. Я, Эльвира, мөхәррир белән сөйләшә алдыңмы соң? Бераз тынычланганмы инде? Әлбәттә, Рөстәм. Илфарны беләсең бит инде. Ул алдан шулай борчыла башлый. Тугызынчы премия, тугызынчы премия. Бездән тамашачы ниндидер кабатланмас тамаша көтә. Әле туры эфир бит җитмәсә, әнә шулай үз-үзен алдан бетерә дә ул. Тугызынчы премия. Туры эфир. Карале, син боларны әйткәч, үземнең дә тезләрем калтырап куйды. Рөстәм, хет син коелып төшмә инде. Унынчысында нишләрсез соң? Унынчысы? Я Хода! Рөстәм, кыланма инде. Юк инде, үземне бераз Илфар урынына куеп карыйсым килде. Шул гына, инде алдан борчылып, теге үзеңне кимереп йөри башласаң, белмим нәрсә булып бетәдер инде ул. Әйтмә дә. Бу яктан без синең белән охшаш, шулай бит. Бер дә алдан борчылып тормыйбыз без. Үз-үзебезне бетермибез, димә? Әлбәттә, инде көне килеп җиткәч нәрсәгә борчылып торырга? Чыгасың да тыныч кына эшлисең. Әйе, шулай. Тамашачы сайлавы. Тамашачы сайлавы номинациясендә Кайнар хит проектының апрель ае җиңүчеләре Фәридә Алсу дуэты. Яшәүләргә ни җитә җырының авторы Гөлфия Салихова. Лауреатларыбызны чын күңелдән котлыйбыз. Алга таба да уңышлар телибез. Алга таба да шундый рухландыра торган җырлар иҗат итәргә язсын сезгә. Я, Илфар, ни диярсең? Алай бик кисәтү ясарлык кыланмадыкмы әле? Бар да син дигәнчә барамы? Син канәгатьме? Бу сорауга тамашабыз матур гына төгәлләнгәч җавап бирермен, Рөстәм. Әлегә барысы да алда. Бик серле сөйләшәсең әле син, Илфар дус. Ул бу юктыр бит? Юк, нинди ул бу турында сөйлисең син? Ну, тамашада ниләр булмас. Аңламассың, кайвакыт кинәт кенә җыр бүлә башлыйлар. Я үзара нинди генә тавыш куба да, шуннан халык шуны эләктереп ала да, шуннан башлана. Юк, Рөстәм, безнең лауреатларыбыз арасында андый гауга була алмый. Бигрәк тә шундый шәхесләр чыгыш ясаганда. Юк, син алай кырт кисмә әле. Чөнки, әйткәнемчә, төрле хәлләр була. Менә, беләсеңме, кайвакыт бер очкын җитә. Аннан соң безнең бу тамаша бүтәннәреннән тәгаен бөтенләй нитеп торачак инде. Нишләп инде? Шаулап дисең. Шаулап, үзгә үзгәреп китәчәк гомумән. Менә телисеңме, хәзер WhatsApp-ка бер генә җөмлә язам, шундук хәрәкәт кузгалачак. Юк, Рөстәм, Болгар радиосы милли музыкаль премиясе лауреатлары иң мөһимен, тамашачы мәхәббәтен яулаган инде. Аларга берни дә исбат итәсе юк. Аларның җырлары йөрәк түрендә. Йөрәкләргә үтеп кергән җыр. Хушлашырга кул сузасың, мине ятим итәсең. Мин сине озак эзләдем, килми башка көтәсем. Югалтасым килмәй, тигез җирдә кыя булам. Аяз күктән яңгыр коям, юлларыңда тозак корам. Югалтасым килмәй сине, югалтасым килмәй, тигез җирдә кыя булам. Аяз күктән яңгыр коям, юлларыңда тозак корам. Югалтасым килмәй сине. Мин бит синсез яши алмам, синдәйләрне таба алмам. Син китеп тә өлгермәдең, ә мин инде сагынам. Югалтасым килмәй, тигез җирдә кыя булам. Аяз күктән яңгыр коям, юлларында тозак корам. Югалтасым килмәй сине. Хушлашырга кул сузасың, кулыңны кулга бәйлим. Башкалар миңа кирәкмәй, башкага сине бирмим. Югалтасым килмәй, тигез җирдә кыя булам. Аяз күктән яңгыр коям, Югалтасым килмәй сине. Йөрәкләргә үтеп кергән җыр номинациясендә җиңүче Зөфәр Хәйретдинов. Югалтасым килми. Гөлнара Сабирова сүзләре, Зөфәр Хәйретдинов көе. Лауреатларыбызны ихлас күңелдән котлыйбыз. Егетләр, ә сез игътибар иттегезме? Елдан-ел халыкчан, халык сайлавы, йөрәкләргә үтеп кергән җыр номинациясендә якынча бер даирә авторларның җырлары җиңү яулый. Алай димәс идем, олпат шагыйрь-композиторлар белән беррәттән яңа исемнәр дә күренә. Тик алар да бит экспериментларга бирелеп китмиләр. Мәгънәле шигырь, моңлы көй белән үзләренә җәлеп итәләр һәм, иң мөһиме, традицияләргә тугры калалар. Анысы хак, җыр радиога килеп эләгүгә аның киләчәген фаразларга була. Синең андый сәләтең дә бармыни? Юкка гына ничә еллар мөхәррир булып утырмыйсың икән. Димәк, син хитларны да алдан күрәсең. Талант. Болай ук ачыктан-ачык салпы ягына салам кыстырмыйлар инде, Эльвира. Рөстәм, нинди салам? Коллегам минем профессиональ осталыгыма комплимент кына ясады. Чын күңелдән. Ай-яй, Эльвира, радиоалгычтан бер дә ким түгел үзең. Дулкыннарың еш үзгәрә. Читкә китмик. Радио дигәннән, менә яңа җыр радиога килеп эләгүгә, яхшы булса, шундук радио тыңлаучыларның күңелен яулап ала һәм аны яңадан куюны сорап, беләсезме, күпме хатлар, шалтыратулар кабул итәбез. Һәм андый җырлар мәгънә, яңгыраш ягыннан да аерылып тора. Ә иң мөхиме, андый җырларны иҗат итүдә үрнәк күрсәтүче авторларыбыз да бар. Тамашачы сайлавы. Таң атканда тәрәз ачтым, көн яктысы керсен диеп, күңелемнең моңсу гөле таң шәфәген күрсен диеп. Таң атканда тәрәз ачтым, җанга шатлык тулсын диеп, сагыш сеңгән җырларыма кояш нуры кунсын диеп. Таң атканда тәрәз ачтым, җанга шатлык тулсын диеп, сагыш сеңгән җырларыма кояш нуры кунсын диеп, кунсын диеп. Таң атканда тәрәз ачтым, назлы җилләр кычсын диеп, хыялларым канатланып, синең янга очсын диеп. Таң атканда тәрәз ачтым, җанга шатлык тулсын диеп, сагыш сеңгән җырларыма кояш нуры кунсын диеп, кунсын диеп. Таң атканда тәрәз ачтым, аны җилләр ябар инде. Мин югалткан мәхәббәтне җырым эзләп табар инде. Таң атканда тәрәз ачтым, Тамашачы сайлавы номинациясендә Кайнар хит проектының июнь ае җиңүчесе Гөлшат Имамиева. Таң атканда тәрәз ачтым. Разил Вәлиев сүзләре, Вәис Бәйрамов көе. Лауреатларыбызны ихлас күңелдән котлыйбыз. Яңадан яңа җырлар белән сөендереп торырга язсын. Эльвира, син моңарчы минем фикерләрем белән килешеп гел хуплап килдең. Рәхмәт инде сиңа. Алайса Рөстәм кайчак онытылып китә башлый. Онытылмаска. Рөстәм бит ул. Холкы шундый аның, стенага менә торган. Дәшмәскә генә кирәк, Илфар. Мин аңа ияләштем инде. Мондый тамашада бер кешенең генә фикерен тыңлап, бер юл белән генә барырга кирәк. Милли премия безнең эшебезгә җаваплылык кына түгел, дәрәҗә дә өсти. Һәм беләсеңме, иң беренче чиратта бу кайнар хитта катнашучы җырларга да кагыла. Әй, әлбәттә, алар арасыннан тыңлаучыларыбыз сайлап алган җырлар бүгенге эстрадабызның күрсәткече, сурәте булып торалар. Шулай бит, Илфар? Менә кайбер җырчылар үзенчәлекле яңгыраш эзләп ота, ә кайберләре моңлылыкны сайлап оттырырга да мөмкин. Хикмәт бит җырның кәефендә яки тизлегендә генә дә түгел. Менә хәтта җиренә җиткереп, нык профессиональ яктан шундый зур дәрәҗәдә башкарылган җырлар да миллилеккә тагын бер төсмер өстәргә мөмкин. Быелгы җиңүчеләребез арасында андый җырчылар аеруча күп. Иң романтик җырчы. Яратмадың мине сөймәдең Башкаларга ятты йөрәгең Сөю ялкынында яндырып Киттең мине ятка калдырып Яратмасаң, әйдә яратма Йөрәгемне минем елатма Тимә берүк күңел кылына Каршы чыкма барыр юлыма Яратмасаң, әйдә яратма Йөрәгемне минем елатма Тимә берүк күңел кылына Каршы чыкма барыр юлыма Яратмасаң Очрасаң да хәзер юлымда Мин бит инде башка кулында Карама син миңа тутырып Азак үкенерсең утырып Яратмасаң, әйдә яратма Йөрәгемне минем елатма Тимә берүк күңел кылына Каршы чыкма барыр юлыма Яратмасаң, әйдә яратма Йөрәгемне минем елатма Тимә берүк күңел кылына Каршы чыкма барыр юлыма Син килерсең коштай кагынып Өзлеп-өзлеп мине сагынып Ул чагында мин дә уйламам Мәхәббәттән әрнеп еламам Яратмасаң, әйдә яратма Йөрәгемне минем елатма Тимә берүк күңел кылына Каршы чыкма барыр юлыма Яратмасаң, әйдә яратма Йөрәгемне минем елатма Тимә берүк күңел кылына Каршы чыкма барыр юлыма Тимә берүк күңел кылына Каршы чыкма барыр юлыма Иң романтик җырчы номинациясендә җиңүче Ришат Фазлыәхмәтов. Йөрәгемне елатма. Гөлсем Нәбиуллина сүзләре Фирзәр Мортазин көе. Барлык лауреатыбызларны котлыйбыз. Шулай. Нәрсә, Рөстәм, ничәнче ел рәттән премия алып барганың исеңә төштеме әллә? Дөресе шул бит, Илфар дус. Инде шактый гомер үткән бит, ә? Үтсә соң, үтә торсын, шуңа күрә вакыт бит ул, Рөстәм. Ә без шомарыйк, остарыйк кына. Әйе, менә ел саен яныбызга берәр чибәркәй өсти башладылар. Шомартырлар да. Юк, син мине дөрес аңла, Илфар. Менә мин бит бу эшемне яратам. Хәтта пенсиягә җиткәч тә мин монда эшләргә әзер. Ул яшькә җитеп, төнге йокыларымны йоклый алмыйча, йокысызлыктан интеккәндә төнге эфирларында эшләргә әзермен, иртәнгесенә кушып. Шулай булгач, бары тик алга. Ы-ы, соңгы арада нигәдер гел артка гына карата башлады әле. Әллә сиңа тагып маташкан кризис среднего возраста үземә килеп ябышкан микән әллә? Юк инде, Рөстәм, барыбызга да хас моңаеп алу гына бу. Бигрәк тә хәзерге заманда элеккесен искә төшереп авыр сулап куябыз. Һәм әлеге халәт алдагы җырчыга, алдагы лауреатыбызның җырына аеруча туры килә. Халык мәхәббәте. Еллар чаба арымый, Артка таба карамый, Яшьлек кала кулы болгап, Гүзәл таңнарын уйлап. Көзләр килә дә җитә, Йөрәк язларны көтә, Үткән яшьлек тугайлары Мине сагынып көтә. Көзләр килә дә җитә, Йөрәк язларны көтә, Үткән яшьлек тугайлары Мине сагынып көтә. Кала буранлы кышлар, Язга урамнык назлар, Сүнмәс өметләр кала, Гомер дигән ат чаба. Көзләр килә Үткән яшьлек тугайлары мине сагынып көтә. Көзләр килә дә җитә, йөрәк язларны көтә. Үткән яшьлек тугайлары мине сагынып көтә. Үткән яшьлек тугайлары мине сагынып көтә. Халык мәхәббәте номинациясендә җиңүче Венера Ганиева. Еллар чакыра. Роза Нурмөхәммәтова көе һәм сүзләре. Халык мәхәббәте тагын озак еллар сүрелмәсен. Кадерле дуслар, бу урында сезне Болгар радиосының 9 милли музыкаль премиясенең партнерлары белән таныштырып узабыз. Премиянең генераль партнеры Ак Барс Дом җаваплылыгы чикләнгән җәмгыяте. Казанда фатир сатып алырга уйлыйсыз икән, Ак Барс Домга мөрәҗәгать итегез. Ак Барс Дом, кайда без, шунда сезнең өегез. Рәсми партнер Майский теплица комбинаты җаваплылыгы чикләнгән җәмгыяте. Майский яшелчәләр җитештерүче иң эре ширкәт. Партнерлар Бик Букети җаваплылыгы чикләнгән җәмгыяте. Чәчәкләр бәйләме бәхет бүләк итә. Шулай ук партнерыбыз шәхси эшмәкәр Скипина. Зәвыклы милли күлмәкләр. Барлык партнерларыбызга олы рәхмәтебезне һәм кайнар сәламнәребезне җиткерәбез. Я, коллега, ничек соң профессор Каримовтан белем эстәп буламы? Аның киңәшләрен язып теркәп барасыңдыр инде, әме? Азапланма, Рөстәм. Барыбер төрттерә алмассың. Әйе. Нигә өйрәнмәскә? Өйрәнәм әле. Синең дә, Илфарның да үрнәк алыр якларыгыз җитәрлек. Әйтерсең лә радиода институт ачып җибәргәннәр. Шулай дисәң дә була. Яңа гасыр телерадиокомпаниясе ел дәвамында иҗади бәйгеләр уздырып, сәләтле яшьләрне барлап үстереп тора. Әйе, мәсәлән, 2021 елда Шаян ТВ каналында Сәйлән музыкаль фестиваленең өченче сезоны үткәрелде. Меңләгән гариза арасыннан 24 башкаручы сайлап алынды һәм алар төрле остаханәләрдә белем алганнан соң җиңүче дә билгеләнде. Әйе. Һәм ул җиңүче бүген Болгар радиосы милли музыкаль премиясенең махсус кунагы. Җырның да ниндиен сайлаган бит. Николай Васильев сүзләре, Петр Кубашев көе, удмуртчадан Риф Насыйбуллин тәрҗемәсе. Эх, сез, матур кызлар! Башкара Руслан Закиров. Дус ишләрем уйный көлә, мин генә көлмим. Уенында ямен тапмыйм, ни булды белмим. Эх, сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януын Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Эх, сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Эх, сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Эх, сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Сәйлән балалар җыр фестивале җиңүчесе Руслан Закиров. Русланга алга таба да уңышлар теләп калабыз. Илфар, дөресен әйтим, кечкенәдән үк татар җыры дип кабул иткән Эх, сез матур кызлар җырын удмурт җыры икәнен мин белмәгән идем. Яңгырашы барыбер татарча бит. Әйе, менә шунысы да кызык. Менә әйтмәсәләр, мин белмәс идем. Аптырарлык түгел. Бик борынгы заманнардан татарлар белән янәшә яшәгән халык удмуртлар. Мари, Мокшы, Чуаш авыллары белән беррәттән удмурт авыллары да татарлар янәшәсендә күп булган. Шуңа күрә көйләребездә уртак яңгыраш булу гайре табигый хәл түгел. Кызык. Ә бу җыр удмуртча ничек яңгырый икән? Эх, сез матур кызлар җырының удмуртчасы хит-парадта катнашмау сәбәпле, без моны белә алмабыз. Һәм беләсеңме, син аны барыбер Асаф Вәлиев башкарган Эх, сез матур кызлар җыры кебек кабул итмәс идең. Ник, Илфар? Чөнки җыр беренче башкаручысы белән күңелгә кереп кала. Кызык. Берәр сынап карарга кирәк әле моны. Менә дигән мөмкинлек булачак хәзер, чөнки сәхнәдә 2021 елның премьерасы һәм әлеге җырны тамашачыга таныткан җырчы башкара. Тамашачы сайлавы. Азат Абитов, менә бу урында инде әлбәттә алкышлар яңгырар иде, әгәр дә безнең залда тамашачылар утырган булса, шулай бит. Турыдан-туры эфир, хөрмәтле тамашачылар. Йолдыз атылгандай теләк телим ашыгып. Чыгар аны юлыма дип, күк кабатлый кушылып. Гомер буе сине көтәм, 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 сабыр итәм. Күңелемдә хыял йөртәм, гомер буе сине көтәм, гомер буе сине көтәм, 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 сабыр итәм. Күңелемдә хыял йөртәм, гомер буе сабыр итәм, күңелемдә хыял йөртәм, гомер буе сине көтәм. Күктә болытлар йөзгәндәй, яңгыр булып төшәле. Хыялы иткән төшемнән өннәремә күчәле. Гомер буе сине көтәм, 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 сабыр итәм, күңелемдә хыял йөртәм, гомер буе сине көтәм, гомер буе сине көтәм, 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 сабыр итәм, күңелемдә хыял йөртәм, гомер буе сине көтәм. Тамашачы сайлавы номинациясендә Кайнар хит проектының октябрь ае җиңүчесе Азат Абитов. Азат, телевизор экраннарына каршына җыелган миллионлаган тамашачыбыз сиңа хәзер алкышлыйдыр. Сине көтәм. Венер Фәттахов сүзләре, Мурат Гайсин көе. Лауреатларыбызны, авторларны ихлас күңелдән котлыйбыз. Һәм алга таба да уңышлар телибез. Менә, менә, менә аңлыйм, менә таныйм мин хәзерге Илфарны. Алайса безгә әллә нинди нотыклар сөйләп йөрисең, нинди җитди сүз сөйләү таләп итәсең. Хәзер Рөстәм, көлеп кенә бетерәм дә, таләп итүне дәвам итәм. Мәзәге бигрәк күңелле иде бит, шул искә төште. Ә миңа Салават Закиевичка ясаган пародиясе бик тә ошады. Уф, искә төшермә. Алайса тынычланып булмаячак. Ай, шәп иде шул. Кара әле, син нигә аңа да бераз нотык укымыйсың? Безгә әйткән шикелле җитдирәк булсын. Игътибар иткән булсаң, ул сәхнәдә бик җитди. Һәм иманым камил, юмор пародия остасы дип игълан итсәк, тамашачылар кем турында сүз барганын белмәячәк тә. Әллә ике йөзле дип әйтмәкче буласыңмы? Юк инде, чын профессионал дип. Бары тик үз эшләренең осталары гына сәхнә артында мәзәк сөйләп торган җирдән сәхнәгә чыгып моңлы халыкчан җырлар башкара ала. Халыкчан җырчы. Төнбоеклар төнлә судан калкып чыккан, сандугачлар моңын әллә тыңларга. Яман сулап тагын күл буена төшәм, кайдан гына сине эзләп табарга. Сине эзләп, эзләп, кичен кояш бата. Сине эзләп, эзләп, моңсу таң ата. Сандугачлар моңы җанга дәва биреп, син кайтырсың диеп мине юата. Ай төшеп, безнең сөюләргә яңа юл салган. Минем кебек айда Зөһрә кыздай ялгыз, аның да бит китеп яры югалган. Сине эзләп эзләп кичен кояш бата, сине эзләп эзләп моңсу таң ата. Сандугачлар моңы җанга дәва биреп, син кайтырсың диеп мине юата. Җәй уртасы узды, көннәр кыска инде. Сандугачлар моңы тәмам бетә бит. Сабырлыгым җитми, моңсыз ничек түзим. Салкыннардан куркып, кошлар китә бит. Сине эзләп эзләп кичен кояш бата, сине эзләп эзләп моңсу таң ата. Сандугачлар моңы җанга дәва биреп, син кайтырсың диеп мине юата. Син кайтырсың диеп мине юата. Халыкчан җырчы номинациясендә җиңүче Филүс Каһиров. Сине эзләп. Ринат Мөслимов сүзләре, Марат Мухин көе. Менә бит, менә бит, быел да булды, быел да булды. Нәрсә булды, Рөстәм? Тамашаның уртасына гына җиттек бит әле. Әйе, тик быел да Ринат Мөслимов язган шигырь җиңде, җыр җиңде дим. Быел да булды. Булды. Тукта әле, милли премиянең традицион авторлары да бармы, димәк? Соң әлбәттә. Кызык. Кара әле, монда гаилә белән лауреат булучылар да бар бит. Күрәселәр алда икән. Кабатланмас тавыш. Яңгыр булып явам, юлыңны каплар өчен, бит очыңа тамам, җылымны тояр өчен, синең янда булам, күңелең назлар өчен, күзләреңнән үбәм, син минем сине сизәр өчен. Беркем белмәс, мин үземне юатам, беркем күрмәс, хисләремне яңартам, беркем сизмәс, ничек сине яратам. Там, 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 там сагынганда, яңгыр булып мин коям яннарыңда, гомерлеккә мин калам яңгыр булып, мин кайгымны онытам. Там, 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 там беркем белмәс, мин үземне юатам, беркем күрмәс, хисләремне яңартам, беркем сизмәс, ничек сине яратам. Там, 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 там сагынганда, яңгыр булып мин коям яннарыңда, гомерлеккә мин калам яңгыр булып, мин кайгымны онытам. Там, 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 там яңгыр булып калам, яныңда булыр өчен, яңгыр булып явам, яныңда калыр өчен. Син мине белмәссең, яныңда яңгыр булам, син мине күрмәссең, яңгыр булып мин тамам. Беркем белмәс, мин үземне юатам, беркем күрмәс, хисләремне яңартам, беркем сизмәс, ничек сине яратам. Там, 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 там сагынганда, яңгыр булып мин коям яннарыңда, гомерлеккә мин калам яңгыр булып, мин кайгымны онытам. Там, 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 там. Беркем белмәс, беркем күрмәс, беркем сизмәс. Сагынганда, яннарыңда, яңгыр булып мин кайгымны онытам. Там, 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 там беркем белмәс, мин үземне юатам, беркем күрмәс, хисләремне яңартам, беркем сизмәс, ничек сине яратам. Там, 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 там сагынганда, яңгыр булып мин коям яннарыңда, гомерлеккә мин калам яңгыр булып, мин кайгымны онытам. Там, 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 там. Кабатланмас тавыш номинациясендә җиңүче Ландыш Нигъмәтҗанова. Яңгыр булып явам. Ландыш Нигъмәтҗанова сүзләре, Фәрит Таишев көе. Лауреатларыбызны ихлас күңелдән котлыйбыз. Хөрмәтле тамашачылар, без Болгар радиосының 9-нчы милли музыкаль премиясының экваторына килеп җиттек һәм 14 лауреатыбызны тәбрикләдек. Без әлегә тәнәфескә бүленеп алабыз. Ә сез исегезгә тотыгыз. Без икенче өлештә iPhone, 12-нче iPhone уйнатабыз. Моның өчен безнең туры эфирны карап бару шарт. Яңалыклар чыгарылышыннан соң күрешербез. Ә хәзергә без сүзне коллегаларга тапшырабыз. Настоящая новогодняя сказка среди пушистого снега и елей в сочетании с высоким классом обслуживания в шикарных банкетных залах. Санатории компании «Татнефть» приглашают вас отпраздновать Новый год и провести корпоративные праздники. Самый любимый праздник и хорошая компания. Бронирование по телефону в Альметьевске 386398. Диабетики, внимание! Для вас глюкометры, тест-полоски, шприц-ручки и иглы. Бесплатный обмен неисправных глюкометров. Магазин Диабетика, улица Седова, 9, 259 19 91. И вы скажете: «Я вижу». Хирургия катаракты от 18 тысяч рублей. Клиника «Третий глаз» 202 202 8. У ребенка боль в ушах, не дышит нос и часто болит горло? Обратитесь в Медцентр здоровья семьи. Опытные лор-врачи-эксперты, лечебные манипуляции, хирургические операции. Казань, 204 2 700. Беспокоит боль в ногах и неэстетичный вид из-за варикоза? Центр флебологии «Артмед» предлагает современный и безболезненный метод лазерного лечения. Без операций, шрамов и длительной реабилитации. Процедура отличается безопасностью и быстрым результатом. Ждем вас на приеме. Болгар радиосының 9 милли музыкаль премиясының мәгълүмати партнерлары. Реальное время эшлекле интернет басмасы. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Интертат мәгълүмат агентлыгы. Казанские ведомости газетасы. Майдан татар музыкаль телеканалы. Комсомольская правда газетасы. Шәһри Казан газетасы. Ватаным Татарстан газетасы. Матбугат.ру мәгълүмат порталы. Ирек майданы газетасы. Светлая долина. Старт продаж новых домов. Забронируйте квартиру на сайте akbarsdom.ru и по телефону в Казани 212 26 76. Впервые в ювелирном салоне «Яхонт» грандиозная распродажа ювелирных изделий со скидкой 60%. Бриллианты, золото, серебро. От классики до самых современных новинок ювелирной моды. Успейте купить свое украшение в «Яхонт» со скидкой 60%, потому что количество товара ограничено. Такое предложение не повторится. Воспользуйтесь своим шансом. Спешите в «Яхонт» на распродажу. Дисковые бороны «Дукат» — это качественная обработка полей на любом рельефе, в любую погоду, до 500 гектаров за сутки. Спешите за «Дукатом» в компанию «Агрокомпани». В это воскресенье в 7 днях. Новый вирус, который спасет или сам провакцинирует людей, не придет, это однозначно. Мне кажется, мы слишком очеловечиваем эту инфекцию. Есть опасения, что предшествующий иммунитет, который выработался в ответ на предыдущую инфекцию, он может работать хуже. Вакцинация, она остается фактически единственным способом эффективной защиты от развития тяжелых форм заболеваний. Здравствуйте! Пока в пирамиде на церемонии вручения премии «Болгар Радиоса» перерыв. В эфире новости Татарстана, в студии Елена Зинатуллина. Эпидпорог по гриппу превышен. Татарстан готов развернуть обсерваторы, если омикрон обнаружит у прилетевших. У прилетевших новогодним праздником быть, но все взрослые должны быть вакцинированы. Это главные тезисы субботнего совещания в Доме правительства. Его провел Рустам Минниханов. Только за последние сутки в школы не пустили 500 детей с признаками ОРВИ. Президент подчеркнул, фильтры доказывают эффективность, однако в ряде муниципалитетов это не более чем формальность. Подробнее Тагир Валиди. Расслабляться времени нет. Темпы заболеваемости ковидом снижаются. Это результаты вакцинации и ограничительных мер, подчеркивает президент. В республике выявлено 189 новых случаев. Привились почти 2 миллиона 200 тысяч жителей. Только за последние сутки вакцину получили еще 29 тысяч человек. Вызывает опасения новый штамм «Омикрон». Он выявлен в 50 странах, в том числе 2 случая заражения в России. Все необходимое для контроля, значит, Роспотребнадзор организовал. В аэропорту у нас полный охват. Наша система должна быть готова. Расслабляться времени нет. У нас должны быть готовы при необходимости обсерваторы. Эпидпорог по гриппу превышен как у взрослого населения, так и у школьников. Во многом это связано с низкими темпами вакцинации, в 2 раза меньше, чем в прошлом году. Привито только 30% населения, тогда как вакцинация завершается в ближайшую среду. Сегодня 280 классов на разобщении. Ситуация стабильна в тех районах, где эффективно работают фильтры в школах. Но в таких районах, как Бугульминский, Буинский, Верхнеуслонский и Муслюмовский, проверка формальная, говорит президент. Впереди новогодние утренники. Ситуацию нужно удержать под контролем. Мы не можем лишить наших детей этого праздника. QR-коды для персонала, артистов, аниматоров, волонтеров и родителей. Это обязательное требование. Фильтры и термометрия перед мероприятием. Численность участников и социальная дистанция. За организацию мероприятий ответственны главы районов. Мы видим определенный спад ситуации, хотя достаточно сложная. По гриппу резкое увеличение. То есть система здравоохранения, она как работала на пределе, так и будет работать на пределе. Президент обозначил еще один важный вопрос – организация призыва. Он поручил должным образом организовать работу с призывниками. Это проведение медкомиссии, отправка в войска и соблюдение антиковидных мер. Тагир Валиди, ТНВ, Казань. Впервые за последние 10 лет в Казани обновляют автопарк поликлиник. Сегодня 37 новых автомобилей передали в медучреждение для взрослых. Еще 2 машины отправились в детские клиники. Ключи от автомобилей для оказания первичной медико-санитарной помощи вручил президент Рустам Минниханов. С начала пандемии нагрузка на медработников возросла, и новая техника нужна как никогда. Когда ждать новой партии машин для первичного звена, знает Юлия Гоголева. В этот момент происходит торжественная передача сертификата на оснащение автомобильным транспортом. Президент республики Рустам Минниханов лично дарит сертификат руководителю Ассоциации главных врачей Казани на покупку 37 легковых автомобилей. Они разъедутся в 23 медицинские учреждения столицы. Я бы хотел поблагодарить вас, ваши коллективы, за ту работу, которую в течение практически 2 лет каждый день мы, кроме тех своих плановых задач, решаем большие задачи по борьбе с ковидом. И, конечно же, самая большая нагрузка – это наша столица, это город Казань. Мы считаем, что данный транспорт позволит реально улучшить качество медицинского обслуживания нашего населения. Новые машины для поликлиник не роскошь, насущная необходимость. Автопарк изношен на 93%. Последнее крупное обновление было более 10 лет назад. Очень, конечно, машины нужны. И не одну нужно, но мне кажется, весь парк надо менять уже. У нас уже давно не было обновления автотранспорта, и сегодня вот эта радость у нас случилась. А машины нам нужны для того, чтобы мы обслуживали вызова. К нам присоединены поселки, очень большая территория обслуживания. Как говорят врачи, за последние 2 года ситуация с транспортом у городских поликлиник была критической. Из-за коронавируса число вызовов выросло в разы. На одной машине в день выезжают по 25-30 раз. Неоценимую помощь в разгар пандемии оказали крупные сети такси и автосалоны. 65 служебных машин в прошлом году было выделено по инициативе мэра Казани. Теперь появились новые легковушки. Мы постоянно ощущаем заботу и внимание со стороны нашего президента, со стороны нашего правительства. У нас имеется достойное оборудование. И вот сейчас нам вручают эти машины, которые, конечно же, помогут нам разгрузить нашу работу, помогут нашим сотрудникам. Сейчас, когда нам приходится обслуживать достаточно большое количество вызовов к деткам, машины очень актуальны, тем более сейчас в такую сложную эпидобстановку, когда у нас есть специально сформированные бригады, работающие с ковид-инфекцией. Они ездят со специальным оборудованием для забора мазков, в специальной одежде. Это позволяет нам сохранить здоровье других врачей. Все машины на газовом топливе. Это экономично. До конца года для медучреждений столицы закупят еще 84 автомобиля. Юлия Гоголева, Адель Миндубаев, ТНВ, Казань. Узнать интересные факты из истории и по-новому взглянуть на знакомые места. Сегодня в Казани презентовали проект виртуального тура «Лев Толстой. Казань. Университет». Специальное мобильное приложение покажет и расскажет о достопримечательностях города, связанных с великим писателем. Напомним, в столице республики Толстой прожил 6 лет. Проект поможет больше узнать о юности Льва Николаевича, его учебе в Казанском университете и начале становления как писателя. Какие улицы, дома и парки хранят имя писателя, расскажет Рамиль Галиуллин. Сегодня студенты и педагоги КФУ пришли к памятнику Льва Толстого. Во дворе университета собрались не случайно. Бюст станет одним из пунктов маршрута нового виртуального тура, посвященного жизни писателя в Казани. Он будет способствовать актуализации творческого наследия писателя. Специальное приложение проведет по достопримечательностям и культурным объектам города. Один из них – Казанский университет. В 16 лет Лев Толстой поступает на Восточный факультет, потом переходит на юридический. Однако лекции будущий писатель посещал редко и учебное заведение так и не окончил. Все, что касается жизни и творчества Льва Николаевича Толстого, значит, мы концентрируем у себя по известным обстоятельствам. Во-первых, он у нас учился, да, и не только он, но и вся большая семья. А с другой стороны, значит, ну вот я думаю, в дальнейшем эти вещи будут масштабироваться. Именем писателя названы улицы, площади и скверы. Толстой в Казани – это отдельная история. В Казань будущий гений Лев Толстой перебрался в 1841 году 13-летним мальчиком. И первым местом жительства стал вот этот дом на Епеева, 15. Сюда он переехал вместе с братьями и тетушкой после смерти родителей. Сейчас здесь находится музей Толстого. Ну а кроме того, здание станет частью виртуального маршрута. Всего в него войдет около 50 достопримечательностей города. Здесь прошла большая часть казанской жизни будущего писателя. Поэтому этот дом считается самым главным толстовским адресом. Аудиогид расскажет о жизни Толстого на 4 языках – русском, татарском, английском и китайском. Протяженность маршрута почти 6 километров. Кроме текстов на платформе будут фотографии, аудио и видеоролики. Именно в Казани Лев Николаевич провел самые важные для становления личности годы. Об этом сегодня говорит праправнук писателя Владимир Толстой. За такими проектами стоит и большая исследовательская работа. И всегда кажется, что все уже известно, но всегда бывают открытия. Поэтому, как только ты вступаешь на такой путь, вот показать места, связанные с Толстым, обязательно откроются и новые адреса какие-то в процессе этой работы. Созданием проекта занимается КФУ совместно с музеем усадьбы «Ясная Поляна». Там писатель родился и прожил большую часть жизни. Мы очень благодарим за то, что именно здесь появилась идея создания вот этого онлайн-проекта. Поддерживаем этот проект. И, конечно же, после онлайн этого проекта, мне кажется, что важно выстроить именно маршрут туристический, настоящий офлайн проект, который связал бы и Ясную Поляну, и Республику Татарстан, Казань. Как отметили, проект – один из этапов подготовки к празднованию 200-летия Толстого в 2028 году. В ближайшее время будет создан оргкомитет по организации юбилейной даты. Безусловно, Татарстан будет в числе как бы тех регионов, которые обязательно будут участвовать в этом проекте. И то, что Казанский федеральный университет, как бы даже опережая вот эту, так сказать, масштабную систему мероприятий, которая все эти 7 лет будет по всей стране проводиться. Сегодня Казань невозможно представить без Толстого. Взглянуть по-новому на хорошо знакомые места в городе можно будет в следующем году. Завершить создание виртуального тура планируют к концу 2022-го. Рамиль Галиуллин, Алмаз Зидинов, ТНВ, Казань. Сегодня в Доме дружбы народов открылась выставка «Мир советской деревни Среднего Поволжья». Здесь представили уникальные фотографии из архивов казанских ученых-этнографов. В своих научных экспедициях Евгений Бусыгин и Николай Зорин показали, как менялась советская деревня. Какие тенденции запечатлели на фото и что ученые говорят о современных веяниях, узнал Дмитрий Аренин. И пели, и рассказывали, и плясали. Валерий Яковлев хорошо помнит, как жила советская деревня. Профессор часто бывал в этнографических экспедициях. На выставке представлены фотографии конца 40-х. Мы видим, в принципе, городская одежда постепенно входит в крестьянский быт. Советские этнографы Евгений Бусыгин и Николай Зорин изучали сельский уклад и как на него повлияла советская индустриализация. Вот по сельским улицам едет автомобиль, а в домах мастерят утварь ручной работы. Так называемая историческая память, о которой мы очень много говорим, она должна в нас присутствовать. И вот эта традиционная культура, которая изображена здесь, хотелось бы и сохранить ее. На выставке представлены 2 десятка фото из научных архивов. Как отмечает экспозиция, это 2 в одном. И источник достоверной информации, и произведение искусства. Фотографии навевают очень такие теплые мысли, что ли, добрые. И мне, как городскому жителю, хочется посетить сельскую глубинку. Любой, кто занимается изучением народов Волга-Уралия, он может просто почерпнуть огромную информацию, массу информации для написания научных статей или каких-то других работ. Участники научно-этнографической конференции «Бусыгинские чтения» сегодня обсудили современные тенденции развития российского общества и государственной и национальной политики. Делается акцент на сохранение как русского языка, как языка государственного, так и языков народов Российской Федерации. Жители Татарстана, как показывают исследования, почти в равной степени идентифицируют себя и жителями страны, и республики, и людьми своей веры и национальности. Это говорит о многообразии и одновременно консолидации общества. Дмитрий Аринин, Марат Зайдуллин, ТНВ, Казань. Сегодня в Казани идет церемония вручения национальной музыкальной премии «Болгар Радиосе» «Алтын Йылдыз» «Золотая звезда». Ее называют одним из главных музыкальных событий на татарской эстраде. 30 лучших песен и исполнителей года по версии слушателей радио и зрителей ТНВ. Наш канал ведет прямую трансляцию. Она продолжится сразу после выпуска новостей. А сейчас у нас есть возможность заглянуть за кулисы сцены. В «Пирамиде» работает Рамиль Шайдуллин. Рамиль, кто уже удостоен золотых статуэток, с кем из обладателей премии тебе уже удалось пообщаться, и что нас ожидает во второй части концерта? Да, вечер добрый, Лина. Это действительно что-то с чем-то. Концерт, конечно, грандиозный. И похоже, что в этом году организаторам удалось удивить даже самих себя, чего стоит хотя бы даже полеты в космос, которые устроили прямо на сцене. Конечно, жаль, что зрители не смогли их увидеть вживую. Все же второй год подряд из-за ковидных ограничений концерт проходит онлайн. Зато ее в прямом эфире показывают на ТНВ Татарстан и ТНВ Планета, а аудиотрансляция идет на волнах Болгар Радиосе. Но давайте о самом концерте. Недавно завершилась первая часть шоу, где уже выступили первые лауреаты. Среди них такие величины, как Венера Ганеева и Филюс Кагиров, например. Давайте послушаем отрывки из песен, принесших артистам их долгожданные золотые статуэтки. К этому времени здесь уже успели объявить имена лауреатов номинации «Песня года», «Выбор слушателя», «Народная любовь», «Самый душевный исполнитель» и других. Мы пообщались с ними сразу после награждения. Давайте послушаем, что они чувствовали. Признание народной любви, это уже само говорит, что это, есть признание. И у меня сейчас внутри полные эмоций. Для меня это халык мөхәббәте, это, наверное, высшая оценка моему творчеству, моим песням. Ощущения двоякие. Во-первых, очень приятно, что я был очередной раз награжден этим прекрасной наградой. И спасибо зрителям, что они до сих пор ценят мое творчество, любят творчество. Эмоции понятны, все же это действительно подтверждение народной любви. Ведь именно зрители и слушатели на протяжении целого года голосовали за песни, чтобы их любимые артисты удостоились национальной премии. Ну а сейчас к выходу готовятся уже другие народные любимчики. И вы не представляете, что происходило и происходит за кулисами. Уже опытные, маститые артисты волнуются так, словно это их первое выступление. Впереди номера Эльмиры Калимуллиной, Ришата Тухватуллина, Ильсии Бадретдиновой, а еще итоги розыгрыша смартфона среди зрителей и слушателей. Напомню, для того, чтобы его выиграть, нужно было отправить слово «Мили» на короткий номер 5552. Мы продолжаем следить за концертом. А пока, Лина, передаю слово тебе. Спасибо, Рамиль. Это был Рамиль Шайдуллин с национальной музыкальной премией «Болгар Радиосе». А мы продолжаем выпуск. Завтра в России День Конституции страны. Основной закон был принят 12 декабря 1993 года. С праздником татарстанцев поздравил Фарид Мухаметшин. Как отметил председатель Госсовета, уже без малого 3 десятилетия ключевые положения основного закона остаются незыблемыми. Это статус прав и свобод гражданина, сохранение государственного единства, многопартийность, широкие социальные гарантии. Всенародное голосование по поправкам, прошедшее летом 2020-го, показало, это живой, реально работающий документ, который играет серьезную, созидательную и объединительную роль. Фарид Мухаметшин подчеркивает, конституционное закрепление принципов федерализма обеспечило равенство прав всех регионов. Сегодня Татарстан по праву входит в число опорных, наиболее сильных и динамично развивающихся регионов, которыми гордится Россия. Завтра последний день, когда можно написать всероссийский правовой диктант. Сегодня свои профессиональные знания проверили сотрудники Министерства юстиции Татарстана. Для них более сложный уровень, но на сайте юрдиктант.рф можно найти вариант теста базового уровня. В течение получаса надо ответить на 40 вопросов по налоговому, трудовому законодательству, на правовые вопросы о предпринимательстве. Есть задания, связанные с положениями Конституции России. В этом году по стране диктант написали почти 1 миллион человек. С каждым годом интерес растет, отмечают организаторы. Но, судя по ответам, россиянам надо работать над повышением правовой грамотности. На самом деле это серьезная проблема, которая требует государственного решения. Люди из-за того, что не знают, каким образом реализовываются их права, недостаточно компетентны в каких-то вопросах, попадают в сложные жизненные ситуации, которые потом самостоятельно не могут решить. В Казани сегодня завершился первый национальный чемпионат Deaf Skills. Это состязание по профессиональному мастерству для молодых людей с нарушениями слуха. В отличие от World Skills, участники не отбираются на международный этап, но организаторы не исключают проведение всемирных соревнований среди глухих и слабослышащих. На Deaf Skills состязались 211 конкурсантов из 57 регионов России, в том числе из Благовещенска, Владивостока и Якутска. Абсолютное лидерство у нашей республики в номинации «Слесарное дело». По 2 призовых места в номинациях «Фотография», «Флористика», «Облицовка плиткой». По результатам из 78 медалей 30 останутся в Татарстане. Казань стала, в общем, колыбелью для нашего движения Deaf Skills. Именно здесь в 2017 году прошел первый демонстрационный чемпионат. Поэтому мы очень благодарны именно правительству Татарстана за такую поддержку и считаем, что лучшей организации быть не могло. Среди участников и победителей, я имею в виду сегодняшних, были и наши татарстанцы. Это очень приятно, потому что Татарстан имеет большую уже практику проведения подобных чемпионатов. Это и WorldSkills, это и Абилимпикс. И вот сегодня мы получаем еще и победителей, которые в сегодняшнем чемпионате выиграли. Национальную кухню здесь не делят на свою и чужую, а народные праздники готовы отмечать круглый год. Речь об Аксубаевском районе, где исторически проживают сразу 3 народа – татары, русские и чуваши. В эти дни здесь отмечают 2 самобытных праздника. У татар – День гусиного пера, а чуваши празднуют День национального напитка. Чем не повод отправиться к ним в гости в рамках нашей рубрики «Айда Татарстан». Татары как чуваши, чуваши как татары. Им уже интересно, как нам. Когда светило чувашской поэзии Петр Хузангай писал: в соседних памятных селениях татарин, русский или чуваш зовут друг друга с уважением. И пташ, товарищ или юлдаш, он как будто описал вас. Здесь живут чуваши, в соседней деревне татары, рядом русские и, главное, все исторически друг друга уважают. Это же так? Правильно. Мы в 3 часах езды от Казани в Аксубаевском районе, где мало того, что тщательно берегут дружбу народов, но и свои традиции, устои и, конечно, рецепты. В деревне Тахтала сегодня праздник. У Гениатулиных Каз Өмәсе, или День гусиного пера. Для татар праздник имеет особое значение. С первыми холодами все родные собираются в родительском доме, где забивают гусей, которых растили с весны. К этому времени птицы набрали до 10 килограммов веса. Татарские национальные блюда делаем, например, беляши, пешмаклар, треугольники, элешлер, все инде. Празднику много веков, татар отмечают его из поколения в поколение. Они в Тахтале жили всегда. Так утверждает автор книги о селе Мавлида Сафиуллина. Здесь у нас в деревне все были татары. Интересное происхождение названия Тахталов, что на татарском звучит как Тактала. Что такое такта? Это доска, ведь по историческим данным деревня была в окружении лесов, то есть дерева было достаточно, и буквально все улицы и дороги были устланы досками. Отсюда и Тахтала, то есть буквально место, состоящее из досок. А вот в селе Беловка, что в 20 минутах от Тахталов, сегодня совсем другая кухня. Нина Кожеманова варит национальный напиток чуваш. Мы сегодня будем готовить чувашское пиво. Просьба увести детей от экранов. Напиток варят из свеклы, хмеля, ягод, фруктов, добавляют щепотку дрожжей. Его приготовление доверяют самым опытным хозяюшкам и готовят его только по особым случаям. У нас вот, например, свадьба, обязательно пиво. А, это праздничный напиток. Праздничный напиток. В Тахтале тем временем самый разгар работы. Птиц нужно ощипать. Гусиные перья пригодятся в хозяйстве, пух станет наполнителем подушки. Каждую птицу бережно обрабатывают несколько человек. Из мяса первой птицы принято готовить белеш для праздничного стола. А это еще одна традиция. Перед угощением все гости посвящают гусю песню. Свежесваренный напиток тоже принято встречать под песню. Таков чувашский ритуал, который называется керсери. Это благодарственное поминание Бога и усопших. Обходят круг родственников с угощениями и дегустацией. Мы разговариваем вообще татары как чуваши, чуваши как татары. Все праздники у нас все происходит вместе. Мы празднуем всегда вместе. На праздник районного масштаба собираются все жители. Мы провели Сабантуй. Это, как вы знаете, татарский народный праздник. Провели Троицу, это русский праздник. И тоже говорим Уяв, это чувашский праздник. И все праздники мы проводим не по национальным признакам, там все вместе. Так было сотни лет назад, продолжается и сейчас. Рамиль Шайдуллин, Данил Филатов, ТНВ, Аксубаевский район. Так заканчивается эта неделя. Интернет-версию итогов прошедших 6 дней читайте на сайте газеты «Реальное время». Еще больше новостей в наших соцсетях, ВКонтакте и Инстаграм. А сейчас на нашем канале смотрите продолжение церемонии вручения национальной музыкальной премии «Болгар-Радиосе». Зрители ожидают еще 16 номинаций и розыгрыш смартфона. Не переключайтесь. Встречай Новый год в любимом месте. Оздоровительные лагеря компании «Татнефть» приглашают на зимние каникулы. Солнечный, «Факел» и «Чайка» ждут вас. Профильная программа, креативные мастер-классы, спорт, бассейн и пятиразовое питание. 8 917 920 15 95. Действует спеццена, подробности на сайте social.tatneft.ru. Nissan, Nissan, в РРТ купил, скидку 200 тысяч и резину получил. Автоцентр РРТ 212 30 10. Диабетики, внимание! Для вас глюкометры, тест полоски, шприц-ручки и иглы. Бесплатный обмен неисправных глюкометров. Магазин Диабетика, улица Седова, 9, 259 19 91. Блефаропластика, клиника «Третий глаз». 26 900 рублей за оба века. Эффективно, профессионально. Телефон 202 202 8. Пластическая и эстетическая хирургия здоровья семьи. Все виды пластических операций. Ведущие хирурги. Современное оборудование, индивидуальный подход. Казань 204 2 700. Впервые в ювелирном салоне «Яхонт» грандиозная распродажа ювелирных изделий со скидкой 60%. Бриллианты, золото, серебро. От классики до самых современных новинок ювелирной моды. Успейте купить свое украшение в «Яхонт» со скидкой 60%, потому что количество товара ограничено. Такое предложение не повторится. Воспользуйтесь своим шансом. Спешите в «Яхонт» на распродажу. Дисковые бороны «Дукат» — это качественная обработка полей на любом рельефе, в любую погоду, до 500 гектаров за сутки. Спешите за «Дукатом» в компанию «Агрокомпани». Какой опасный момент! Коллекторы вышли на след и вот-вот начнут преследовать жертву. Но Банкрот-центр поможет списать долги, защитит вас и вашу семью. Записывайтесь на бесплатную консультацию. Светлая долина. Старт продаж новых домов. Забронируйте квартиру на сайте akbarsdom.ru и по телефону в Казани 212 26 76. Майский теплица комбинатына 1974 елда нигез салына. Аның төп максаты Татарстан халкын һәм Россиянең төп сәнәгать үзәкләрен яшелчә белән тәэмин итү. Комбинат 36 гектар мәйданны били. Майский комбинаты экологик яктан чиста бик күп яшелчә җитештерә. Яшелчәләр зарарлы матдәләрсез үстерелә. Зур уңыш алу өчен биологик ысуллар кулланыла. Майский теплица комбинаты сыйфат һәм башка күрсәткечләр буенча Европа дәрәҗәсендә. Комбинат төрле елларда бөтен Россия һәм төбәк бәйгеләрендә лауреат исеменә лаек. Здравствуйте! Наша республика находится под влиянием обширного морозного антициклона. И по данным сервиса Яндекс.Погода, в предстоящие сутки в Бугульме, Бавлах, Азнакаево ясно и морозно. Днем минус 12, осадки не прогнозируются. Холодно будет в Нижнекамске, Набережных Челнах, Елабуге. Вероятность осадков минимальная. Морозный антициклон властвует в Агрызе, Менделеевске, Актаныше. Небо ясное, ночная температура опустится до минус 20, днем 15 мороза. Но уже в последующие дни синоптики снова обещают потепление. В Арске, в Кукмаре, Балтаси ночью те же минус 20. Днем будет солнечно, ветер умеренный, на термометрах минус 14. Ясно и чуть теплее в Болгаре, Дрожжаном, Буинске. Тут дневная температура минус 9. Морозный антициклон остудил воздух и в Альметьевске, Чистополе, Мамадыше. Температура пониженная, осадки не ожидаются. Медленно, но верно зима набирает обороты. Выходные обещают быть яркими и комфортными. Проведите время с пользой. Гиделикс, капли и сироп от кашля с экстрактом листьев плюща. Можно принимать всей семьей. Гиделикс облегчает откашливание, оказывает спазмолитическое действие. Сироп подходит детям с рождения, не содержит спирта и сахара. Кто это у нас соберет все лайки? А вот кашель не наша история. Гиделикс с натуральным экстрактом листьев плюща можно принимать даже самым маленьким. Кашля больше не боюсь. Гиделиксом я лечусь. Доктор Остка умыртка баганасы һәм буыннар авыруының иң авыр төрләре белән мөрәҗәгать итәләр. Без операция ясаудан һәм протез куюдан 30 меңнән күбрәк пациентны коткарып калдык. Доктор Остка килегез, авыртусыз яшәүнең җиңел икәненә инаныгыз. Федеральная сеть медицинских центров «Доктор Ост» – лечение самых сложных заболеваний позвоночника и суставов без боли и хирургического вмешательства. За 12 лет в 10 городах России врачами клиники отменено более 70 тысяч операций. В воскресенье в Казани будет ясно и без осадков. Ночью похолодает до минус 15, в низких местах минус 18. Днем 11 градусов ниже нуля. Ветер юго-восточный слабый. Магнитное поле Земли спокойное. Санчи – сокровище китайской традиционной медицины. Дает энергию, укрепляет иммунитет, повышает качество сна, улучшает самочувствие, способствует снятию усталости. Санчи – источник энергии и долголетия. В аптеках «Фармленд» с 20 по 30 декабря 2021 года скидка 20%. Это вся информация к данной минуте. В студии была Лейла Латыпова. Приятных и теплых выходных в кругу близких. До свидания. Хәерле кич, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезне янәдән Болгар радиосының 9-нчы милли музыкаль премиясен тапшыру тантанасында сәламлибез. Исегезгә төшереп узабыз, әлеге мизгелгә 14 лауреатыбызга алтын йолдыз сыны тапшырылды. Алда безне сез яраткан җырлар һәм яңа җиңүчеләр көтә. Исегезгә төшерәбез, бүген сез дә җиңүче була аласыз. Моның өчен тамашабызны, тантанабызны игътибар белән карап барыгыз һәм өр яңа 12-нче iPhone оту мөмкинлеген кулыгыздан ычкындырмагыз. Онытмагыз, моның өчен безнең белән турыдан-туры эфирда булу шарт. 100 кат ишеткәнче, бер кат күрүең хәерлерәк дип, без икенче өлешне башлыйбыз. Иң халыкчан дуэт. Дөрес шулай узып китәр микән? Кызулыгы, рәхәтлеге безгә җитәр микән? Уза димә син, уза күрмәсен, үзең беләсең, үзең беләсең. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Уза димә син, уза күрмәсен, үзең беләсең, үзең беләсең. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Яшь вакытлар ике түгел, җибәрмик без аны. Кыен булыр аның белән аерылулары. Бер каян да китмәс ул. Әгәр икәү булсак, Сөюебезне бергә төреп икәү бәйләп куйсак. Уза димә син, уза күрмәсен, үзең беләсең, үзең беләсең. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Уза димә син, уза күрмәсен, үзең беләсең, үзең беләсең. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Дөрес микән, түгел микән, исем китә шуңа. Уза диләр яшь вакытны ни арада гына. Безнеке дә әнә шулай узып китәр микән? Кызулыгы, рәхәтлеге безгә җитәр микән? Уза димә син, уза күрмәсен, үзең беләсең, үзең беләсең. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Уза димә син, уза күрмәсен, үзең беләсең, үзең беләсең. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып, яши әле яратып. Иң халыкчан дуэт номинациясендә җиңүчеләр Алсу Азат Фазлыевлар. Яшик яратып. Айдар Минхаҗев сүзләре, Айдар Тимербаев көе. Лауреатларны ихлас күңелдән җиңүләре белән котлыйбыз. Егетләр, ә беләсезме? Менә шушы милли премиянең аеруча күңелемә хуш килгән йоласы җырчылар белән бергә сәхнәгә җыр авторларын да чакырып зурлау, тамашачыны алар белән дә таныштыру. Башкача булу мөмкин дә түгел, чөнки дөньяга җырны чыгаручылар аның авторлары. Һәм кайвакытта җырның сүзләрен язырга шигъри осталык, ә шушы сүзләрне көйгә салу өчен композиторлык сәләте дә җитеп бетмәскә мөмкин. Шуңа күрә җырга җан өрүчеләрнең тагын берсе ул башкаручы. Ул җырга аранжировка ясата, ул җырны сәхнәдә җырлау өчен костюмнар тектерә, биючеләр чакыра, үзе биергә өйрәнә. Һәм иң мөһиме... Иң мөһиме, Рөстәм, ул Болгар радиосы милли музыкаль премиясе лауреаты иясе була. Тамашачы сайлавы. Язлар да үттеләр, көзләр дә җиттеләр. Салкын җилләр исеп, бәгъремә үттеләр. Гомер кай арада, искән җилдә үткән, тик йөрәк һаман яшь, яз килгәнен көтә. Гомер кай арада, искән җилдә үткән, тик йөрәк һаман яшь, яз килгәнен көтә. Әйдә кояш җылыт, җылыт син җанымны, алып кил син миңа югалган язымны. Гомер кай арада, искән җилдә үткән, тик йөрәк һаман яшь, яз килгәнен көтә. Гомер кай арада, искән җилдә үткән, тик йөрәк һаман яшь, яз килгәнен көтә. Барыбер килер язлар, алып килер назлар. Яшәсәң назланып, китмәс бездән язлар. Гомер кай арада, искән җилдә үткән, тик йөрәк һаман яшь, яз килгәнен көтә. Гомер кай арада, искән җилдә үткән, тик йөрәк һаман яшь, яз килгәнен көтә. Гомер кай арада, искән җилдә үткән, тик йөрәк һаман яшь, яз килгәнен көтә. Гомер кай арада, искән җилдә үткән, тик йөрәк һаман яшь, яз килгәнен көтә. Тик йөрәк һаман яшь, яз килгәнен көтә, яз килгәнен көтә. Тамашачы сайлавы номинациясендә Кайнар хит проектының сентябрь ае җиңүчесе Ранис Габбазов бүләкләнә. Гомер язы. Резидә Шәйхиева көе һәм сүзләре. Ихлас күңелдән котлыйбыз. Илфар, менә син хит-парадта җиңәсе җыр радиога килеп кергәч үк беленә дигән идең. Бәлки андый җырларның ниндидер уртаклыгы бардыр? Нәрсә, әллә син дә эстрадага кереп китәргә булдыңмы? Юк, әлегә кызыксынам гына. Серләренә төшенми торып, аны кемдә тотыныр иде, Илфар? Төшенерлек сере булса, безнең тантанабыз да өч-дүрт автор яисә башкаручыдан гына торыр иде. Аңлавымча, бу алай түгел. Димәк, барысы да Ходай кулында? Шулай дисәк, аңлаешлырак булыр, чөнки иҗат өлкәсен акыл белән генә колачлап бетереп булмый. Һәм син моны шигырь язган халәтеңнән үзең дә аңлыйсыңдыр. Әйе. Андый халәтне чакырып китереп булмый шул. Ниндидер илаһилык бар шул анда. Беләсеңме, бәлкем шуңадыр быелгы лауреатларыбыз арасында җырның сүзен яисә көен үзләре язган җырчылар аеруча күп. Ә үз әсәрен автордан да үтемлерәк итеп башкаручы бар микән ул? Халык күңеленә кергән җыр. Көнем туса рәхмәт укыйм Ходаема. Якыннарга минем кирәк булганыма. Авыр чакта бирешмичә атлаганга, мин уйлаган өметләрне аклаганга. Рәхмәт Ходай, яшәү көче биргән өчен. Әни булып, бик бәхетле иткән өчен. Сөйгән ярым, мине өзеп сөйгән өчен. Әниемә саулык гомер биргән өчен. Түземлекләр иркен сулыш биргәнеңә, тормышымны шатлыкларга төргәнеңә. Рәхмәтләрем әйтеп әйтеп туя алмыйм. Күңел тулы шатлык яшен тоя алмыйм. Рәхмәт Ходай, яшәү көче биргән өчен. Әни булып, бик бәхетле иткән өчен. Сөйгән ярым, мине өзеп сөйгән өчен. Әниемә саулык гомер биргән өчен. Рәхмәт Ходай, яшәү көче биргән өчен. Әни булып, бик бәхетле иткән өчен. Сөйгән ярым, мине өзеп сөйгән өчен. Әниемә саулык гомер биргән өчен. Әниемә саулык гомер биргән өчен. Халык күңеленә кергән җыр номинациясендә җиңүче Гүзәлия бүләкләнә. Рәхмәт Ходай. Гөлфия Шакирова сүзләре Гүзәлия көе. Хөрмәтле тамашачылар, тантанабызның тагын бер матур күркәм йоласына килеп җиттек. Бу урында киләсе номинацияне яшереп торудан мәгънә юк. Бу номинация Татар эстрадасы легендасы. Чыннан да, Болгар радиосы милли музыкаль премиясе ел саен татар җыр сәнгате үсешенә зур өлеш керткән олпат шәхесләребезгә дә тапшырыла. Әлеге номинацияне игълан итү аеруча дулкынландыргыч һәм җаваплы. Чөнки хәзер сәхнәгә чыннан да легенда чыгачак. 30 елдан күбрәк педагогик стажы булган һәм бүгенге көндә дә шәкертләреннән, иң мөһиме, сәхнәдән аерылмаган. Татар музыкасы сәнгатен, милли вокал үзенчәлекләрен чагылдыручы күп санлы фәнни хезмәтләр авторы. Рәсим Низамов, Рөстәм Закиров, Закир Шахбан, Айдар Галимов, Георгий Ибушев, Фердинанд Сәлахов кебек танылган җырчыларның остазы. Татар эстрадасы легендасы. Кай тарафка гына күз салсам да, Чишмә сыман ургып моң чыга. Имәннәрең гүя юлы югалтып, Туктап калган моңсу юлчылар. Имәннәрең гүя юлы югалтып, Туктап калган моңсу юлчылар. Бу юллардан күпме сагышлылар, шатлыклылар җырлап узгандыр. И туган җир мине шатлыкларым, сагышларым белән сызландыр. И туган җир мине шатлыкларым, сагышларым белән сызландыр. Кырларыңнан җыям моңнарымны, Бердән-берем туган төбәгем. Китсәм дә мин үзем еракларга, Синдә кала минем йөрәгем. Китсәм дә мин үзем еракларга, Синдә кала минем йөрәгем. Синдә кала минем йөрәгем. Татар эстрадасы легендасы, Татарстанның халык артисты Мингул Галиев бүләкләнә. Туган җиремә. Фәннур Сафин сүзләре, Рәшит Гобәйдуллин көе. Легендабызны котлыйбыз һәм чиксез рәхмәтебезне җиткерәбез. 80 яшендә сәхнә тоткан. Шундый тавыш, дәрәҗә иясе булып та тыйнак калган ак сакалга сокланмый мөмкин түгел. Әйе, әле сәхнә артында легендабыз Миңгол абый белән килеп исәнләшеп, исемлектәге аның укучылары турында сораштырдым. Әйтик, менә Рәсим Низамов, ул без күргәндә, без белгәндә сәхнәгә чыккан артист. Ә Георгий Ибушев, Фердинанд Сәлахов. Шуңа күрә легенда бит инде ул Рөстәм. Кыя кебек шәхесләребезне күреп, ишетеп тора алуыбыз белән дә без бик бәхетле. Аннары, беләсеңме, өлкәннәрнең, аксакалларның тагын бер яклары кызыклы миңа. Алар бит гасыл, гасырлык хатирәләр саклаучылар. Һәм уйлап куйдым, менә алар үзләре генә хыялланып, моңаеп, моңланып утырганда, аларның хатирәләрендә кайсы, нинди чорлар әйләнә икән? Ә мин беләм кебек, Рөстәм. Яшь барган саен кеше бит балачакка кайта. Әти-әниле, әби-бабайлы чакка. Иң рәхәт, иң кадерле, иң самими чак бит ул балачак. Тамашачы сайлавы. Гөрләвекләргә карыйм да, балачак төшә искә. Кәгазь көймәм кар суында, акты китте гел истә. Без үскәндә елгаларда, акты ярыннан ташып, күзәтүе рәхәт иде. Елга ярына басып, кар суларын ташый идек. Асып көянтә чиләк, хәзер инде чишмәдән дә су ташучы бик сирәк. Кар суларын ташый идек. Асып көянтә чиләк, хәзер инде чишмәдән дә су ташучы бик сирәк. Итек эче су булса да, йөгермәдек өйләргә. Бушаттык та кире кидек, калды сагынып сөйләргә. Әниләр дә белми иде, кайда нишләп йөрүне. Рәхәт иде тузганактан тәкыяләр үруе. Хәзер инде безнең кебек уйнамый бала-чага, кар суы да шаулап түгел, әллә нигә тын ага. Хәзер инде Тамашачы сайлавы номинациясендә Кайнар хит проектының гыйнвар ае җиңүчесе Лилия Муллагалиева бүләкләнә. Гөрләвекле балачак. Гөлнара Шәрипова сүзләре, Лилия Муллагалиева көе. Лауреатларыбызны котлыйбыз. Алга таба да иҗади уңышлар телибез. Һәрбер иртәм синле иде элек. Таңнарым да ятим хәзергә. Нигә икән канат җәйгән йөрәк шулай көтмәгәндә өзлегә. Ой, Эльвира, бигрәк хисле, матур шигырь язгансың. Миңа багышлап бит инде, әйме? Кая соң монда Рөстәм Гайзуллин? Тукта. Ничек инде? Менә һәрбер иртәм синле иде. Соң синең иртәң бит инде минле һәрвакыт. Без бит синең белән һәр иртә күрешәбез, җилкәгә җилкә терәп тапшыру алып барабыз. Бу кадәр тирән мәгънә салмаган идем шигырьгә. Бигрәк үзең турында югары фикердә син. Эльвира, китмә инде. Әйдә бу турыда башка вакытта сөйләшәбез. Юк, хәзер кирәк. Ни өчен хәзер? Чөнки хәзер яңгырыйсы җыр бер генә тапкыр башкарыла. Биеп калырга кирәк. Иң лирик җыр. Яратудан янып беткән көннәр Калсалар да күптән үткәндә Бер кайтырсың кебек мин өзелеп Сине һаман сагынып көткәндә Син оныттың микән әллә мине Йөрәгемдә һаман янган ут Язын кошлар кайта туган якка Синнән генә никтер хәбәр юк Син оныттың микән әллә мине Йөрәгемдә һаман янган ут Язын кошлар кайта туган якка Синнән генә никтер хәбәр юк Үткәннәргә кире кайтып булмый Үзгәртепләр булмый язмышны Тик син генә таратырсың кебек Җаным тулы сары сагышны Син оныттың микән әллә мине Йөрәгемдә һаман янган ут Язын кошлар кайта туган якка Синнән генә никтер хәбәр юк Син оныттың микән әллә мине Йөрәгемдә һаман янган ут Язын кошлар кайта туган якка Синнән генә никтер хәбәр юк Бергә үткән гомерләрне барлап Яшьлек эзләре. Син оныттың микән әллә мине? Сине көтеп талды күзләрем. Син оныттың микән әллә мине? Йөрәгемдә һаман янган ут. Язын кошлар кайта туган якка. Синнән генә никтер хәбәр юк. Син оныттың микән әллә мине? Йөрәгемдә һаман янган ут. Язын кошлар кайта туган якка. Синнән генә никтер хәбәр юк. Язын кошлар кайта туган якка. Синнән генә никтер хәбәр юк. Синнән генә никтер хәбәр юк. Иң лирик җыр номинациясендә җиңүче Раяз Фасыйхов бүләкләнә. Оныттыңмы икән? Эльмира Җәлилова сүзләре, Фирзәр Мортазин көе. Җырчыны да, авторларны да ихлас күңелдән котлыйбыз. Иҗатыгыз белән шулай сөендереп торыгыз. Лауреатларыбызны чын күңелдән тәбриклибез! Әле һаман театрдагыча кычкырып сөйләшүемнән арына алмыйсың син, Рөстәм. Илфар, иң элек мин Кәрим Тинчурин исемдәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артисты. Минем профессиональ өлкәгә тел-теш тидерәсең булма, аңладыңмы? Театрга түгел, сиңа тел тидерүем. Радио, телевидение минем профессиональ өлкә. Һәм монда кычкырып сөйләргә кирәкми. Микрофонга якынрак килсәң дә җитә. Менә микрофонга якынрак килеп, тавышлары булмаганнар сөйләсеннәр. Ә миндә андый проблема юк. Ник усалланасың син? Нәрсә? Эльвира дустың белән әңгәмә барып чыкмадымы әллә? Әйттем мин сиңа багышланган шигырь түгел ул дип. Ә син әйдә бәхәс, әйдә бәхәс. Бик шатланма, ул шигырь сиңа да багышланмаган. Ә мин өмет тә итмәдем. Без кешеләр, кешеләр кайвакыт тормыштан артыгын өмет итәбез. Чынлыкта исә дөньяның яктысы сиңа да, миңа да җитә. Тик торганда гына кесәгә 1000 тәңкә килеп керсә, мин дә синең кебек сайрар идем, Илфар. Иң эзләнүчән җырчы. Салкыннан өшегән җаннарга, җаннарга күңелем җылысын өләшә. Сүнмәсен, сүнмәсен учак. Иң эзләнүчән җырчы номинациясендә җиңүче Анастасия Макарова бүләкләнә. Дөньяның яктысы. Гөлүсә Батталова сүзләре, Урал Рәшитов көе. Лауреатларны ихлас күңелдән котлыйбыз. Соң булса да, уң булсын дигәндәй, Эльвира, син бүген аеруча матур, бу күлмәгең үзеңә бигрәк килешә. Рәхмәт, Илфар. Өч көн үткәч, исәнме, кодагый дигән кебек булды инде бу. Нигә аны хәзер әйтергә булды? Менә киләсе җырның исемен күрдем дә шуны уйлап куйдым. Күлмәк бигрәк кадерле әйбер инде сезнең өчен, ә? Элек-электән шулай ул, Илфар. Кадерле булмаска, күлмәк бит ул хатын-кызның кигән киеме генә түгел, аның зәвыгы, осталыгы, пөхтәлеге билгесе дә. Ярый ла ул сезнең күлмәкләр җайлы гына. Ә менә безгә озын күлмәгебезне бөгәрләми, пычратмый матур гына киеп йөрергә дә кирәк бит әле. Соң пычранса ни, кер юу машинасы бар хәзер, салдың, юдың, элеккеге чор түгел. Юк, син аңламыйсың, Илфар. Күлмәк, бигрәк тә ак күлмәк. Аклык, пакьлык, сафлык билгесе бит ул. Юкка гына татар җырларында әлеге символ бик еш кулланылмый. Аптыраттың әле син мине. Юк, нигә? Әллә син мине монда матурлык өчен генә бастырып куйганнар дип уйлаган идеңме? Беләсеңме, башта бераз шигем бар иде, әлбәттә. Хәзер ияләнелде инде. Мин караны кими диеп, син дә акны киярсең. Гомер узгач, күлмәк тузгач, бәлки син дә сөярсең. Матур сүзләр. Үзең яздыңмы? Юк. Шәмсия Җиһангированыкы. Ак күлмәгем җырыннан ул. Чыннан да, ак күлмәк аеруча матур бит ул. Һәм аның әлеге җырларда да кулланылуы бик күңелле күренеш, шулай бит? Үзенчәлекле моң. Әнкәемнең ак күлмәген киеп, узган идем көзге каршыннан. Шул чак әнкәй үзе алга килеп, үбеп алды минем башымнан. Балакаем, нечкә билләреңә минем күлмәгемне кимәссең. Авыр йөкләр салып иңнәреңә, ачы язмыш сиңа бирмәсен. Таң алдыннан асып чиләкләрен, чишмәләргә әнкәй төшкәнсең. Ничек түзгән синең йөрәкләрең, төннәр буе безне көткәнсең. Балакаем, нечкә билләреңә минем күлмәгемне кимәссең. Авыр йөкләр салып язмыш сиңа бирмәсен. Юк, ташламыйм, әнкәй, күлмәгеңне. Торсын әле эленеп өем түрендә. Син белеп тор безгә кирәгеңне, кирәгеңне безгә бүген дә. Балакаем, нечкә билләреңә минем күлмәгемне кимә син. Авыр йөкләр салып иңнәреңә, аш язмыш сиңа бирмәсен. Балакаем, нечкә билләреңә минем күлмәгемне кимә син. Авыр йөкләр салып иңнәреңә, аш язмыш сиңа бирмәсен. Авыр йөкләр салып иңнәреңә, аш язмыш сиңа бирмәсен. Үзенчәлекле моң номинациясендә җиңүче Гүзәл Идрисова бүләкләнә. Әнкәемнең ак күлмәге. Рәфис Габделганиев сүзләре, Гүзәл Идрисова көе. Лауреатларны чын күңелдән тәбрик итәбез. Алга таба да иҗади уңышлар телибез. Кадерле дуслар, тагын бер кат Болгар радиосының 9 милли музыкаль премиясының партнерлары белән таныштырып узабыз. Премиянең генераль партнеры Ак Барс Дом җаваплыгы чикләнгән җәмгыяте. Казанда фатир сатып алырга уйлыйсыз икән, Ак Барс Домга мөрәҗәгать итегез. Ак Барс Дом. Кайда без, шунда сезнең өегез. Рәсми партнер Майский теплица комбинаты җаваплыгы чикләнгән җәмгыяте. Майский яшелчәләр җитештерүче иң эре ширкәт. Партнерлар Биг Букети җаваплыгы чикләнгән җәмгыяте. Чәчәкләр бәйләме бәхет бүләк итә. Шулай ук партнерыбыз шәхси эшмәкәр Скипина, зәвыклы милли күлмәкләр. Барлык партнерларыбызга олы рәхмәтләребезне һәм кайнар сәламнәребезне җиткереп, алдагы номинациягә күчәбез. Иң үзенчәлекле дуэт. Нигә башым түбән идең, аерылабыз дисеңме? Нигә башым түбән идең, аерылабыз Үзенчәлекле дуэт номинациясендә җиңүчеләр Рамилә һәм Рамил Хәйретдиновлар бүләкләнә. Ә Ышанам җырының авторлары Гөлшат Зәйнашева һәм Илһам Шакиров. Эх, Илфар, кара син аны, яңартылган җырлар ничек дәртле яңгырый, ә? Ай-һай, Рөстәм. Хәйретдиновлар шулай җиңел, рәхәт күтәренке рухта җырлагач та, барлык җырлар да яңартыла ала дигән сүз түгел әле бу. Нигә булмасын инде? Хәзер бит аранжировщиклар бик күп. Аранжировка осталары. Әйдә, менә хәзер үк берәрсенә шалтыратам, шундук ялт иттереп матурлап бирәләр. Рөстәм, син Ышанам җырның авторларына игътибар иттеңме? Гөлшат Зәйнашева, Илһам Шакиров. Бу танылган җырны бик күп популяр артистлар башкарган. Һәм бу мираска тотыну зур җаваплылык һәм батырлык тамашачы кабул итмәскә дә мөмкин. Ә Ышанамны кабул иттеләр дип уйлыйсыңмы? Әлбәттә. Әгәр дә инде бу җыр Болгар радиосы милли музыкаль премиясе лауреаты булган икән, димәк, тамашачылар әлеге җырның авторларына хөрмәтен һәм башкаручыларына мәхәббәтен белдерә дигән сүз. Ай, Илфар! Бөтен сорауга да җавап бирсән дә, бар синдә. Ничек шул кадәр үз туксанын туксан була ала икән? Бераз яңалыкка омтылырга кирәк безгә дә. Бездә яңалыклар сәгать саен, Рөстәм. Болгар радиосында һәм Милли музыкаль премиясендә дә яңалыклар җитәрлек. Яңа исем. Үз парына башка аккош яши алмый. Ялгыз калса аңа дөнья яме калмый. Тылсымнарга тиң бит алар мәхәббәте. Сокланырлык Ходаемның бу рәхмәте. Аккошларның мәхәббәте таң калырлык, җырларга да күчкән хисләр сокланырлык, тормышларның елгасында йөзәр өчен тыю кирәк, аңлау кирәк, сөю көчен. Хыянәтне белми алар пар аккошлар, Мәхәббәткә киртә түгел салкын кышлар. Алар кебек бер-береңне яратырга, тирә-якка бары шатлык таратырга. Аккошларның мәхәббәте таң калырлык, җырларга да Яңа исем номинациясендә җиңүче Роман Плеханов бүләкләнә. Аккошлардан өйрәнегез тугрылыкка. Гөлфия Шакирова сүзләре, Лилия Таһирова көе. Лауреатларыбызны ихлас күңелдән котлыйбыз. Илфар, менә синең кызык өчен генә санап караганың юкмы? Татар эстрадасында ничә гаилә дуэты бар икән ул? Кызык сорау, бу хакта алай тукталып уйлаганым юк. Ә нәрсәгә? Син һаман да эстрадага кереп китү юлларын эзлисеңме әллә? Үзеңә пар тапмагансыңдыр бит. Юк ла инде, Илфар, кызыксынам гына. Бигрәк тә гаилә дуэты буларак, андый юлга юк, юк, юк. Чөнки репетициядә дә бергә, сәхнәдә дә бергә, өйдә дә бергә. Ай-һай, ничек сабырлыклары җитәдер. Сабыр итәсең инде, тамашачы ярата бит аларны. Әйе, чыннан да, ә менә рус эстрадасы белән татар эстрадасын чагыштырып карыйлар да, безнең татар эстрадасы башкаларны кабатлый дигәндә, менә шушындый гаилә дуэтлары күренешен истән чыгармаска кирәктер миңа калса. Рус эстрадасында мондый уңышлы дуэтлар бик сирәк бит ул. Зәйнәб Зөфәр, Зөлфия Җәвит, Ризат Зинира, Салават Гүзәлем, Илназ, Гүзәл, Рамилә һәм Рамил. Әйе. Чыннан да алар бик күп һәм популяр. Әйе шул. Менә шуңа күрә дә милли премиябездә махсус номинация дә бар. Елның гаилә дуэты. Күңелемнең бар дөньяны кочып, Болын гөлләренә күмермәле. Онытык та тормыш салкыннарын, Ялгыш кына бер күрешик әле. Күңелемнең бар дөньяны кочып, Болын гөлләренә күмермәле. Онытык та тормыш салкыннарын, Ялгыш кына бер күрешик әле. Күңелемнең бар дөньяны кочып, Болын гөлләренә күмермәле. Онытык та тормыш салкыннарын, Ялгыш кына бер күрешик әле. Күңелемнең бар дөньяны кочып, Болын гөлләренә күмермәле. Онытык та тормыш салкыннарын, Ялгыш кына бер күрешик әле. Соңга калып сине очратуга, Язмышыма түгелмен үпкәле. Сүз бирәмен сине югалтмаска, Ялгыш кына бер күрешик әле. Күңелемнең бар дөньяны кочып, Болын гөлләренә күмермәле. Онытык та тормыш салкыннарын, Ялгыш кына бер күрешик әле. Күңелемнең бар дөньяны кочып, Болын гөлләренә күмермәле. Онытык та тормыш салкыннарын, Ялгыш кына бер күрешик әле. Күрешик әле. Күрешик әле. Бары төшләр генә бәйләсә дә, Йөрәгемнең җитәр түзәр хәле. Ялгышларга зур бер нокта куеп, Ялгыш кына бер күрешик әле. Хушлашмаска бер күрешик әле. Күңелемнең бар дөньяны кочып, Болын гөлләренә күмермәле. Онытык та тормыш салкыннарын, Ялгыш кына бер күрешик әле. Күңелемнең бар дөньяны кочып, Болын гөлләренә күмермәле. Онытык та тормыш салкыннарын, Ялгыш кына бер күрешик әле. Елның гаилә дуэты номинациясендә җиңүчеләр Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновлар бүләкләнә. Күрешик әле. Ринат Галиәскәр сүзләре, Нияз Вәлиев көе. Тагын синең белән туры килдекмени, иптәш карьеристка? Рөстәм, мин бары тик үзем яраткан эш белән яратып шөгыльләнәм. Һәм моны күреп, тагын да җаваплырак проектка чакыруны намуслы һәм матур күренеш дип саныйм. Синең генә ышанасың килми ахры. Нигә ышанасы килмәсен? Бик тә ышанам. Тик бигрәк Илфар ягына авышып беттең. Иртәнге эфирны дер селкетеп торган Эльвира кинәт кенә бик салмак, матур гына, әкрен генә сөйли башлады. Рөстәм. Премиянең төп кунаклары башкаручылар һәм авторлар бит. Без түгел. Шуңа күрә бездән зәвыклы алып баруны көтәләр. Зәвык бит эстрадада болай да бик югары дәрәҗәдә түгел. Алайса иртәнге эфирга әйләнеп кайтканда элеккеге Эльфира булып кайтасың инде. Әлбәттә. Яхшы. Алайса, хөрмәтле вә гыйззәтле тамашачыларыбыз, без киләсе номинацияне игълан итәбез. Иң зәвыклы җырчы. Язылмаган җырлар, кабынмаган җаннар, бураннарда дөрләп бүген кышлар яна. Язлар көтә язмыш тәрәз төпләрендә, янгыннарга ябышып гөлләр күтәрелә. Ахыргача яну белән мөмкин түгел, кышкы гөлләр булып язлар көтәм бүген. Салкын тәрәзәләрдән ала алмый күзем, янгыннарын кышның мин кабыздым үзем. Салкын бураннарда, салкын диварларда, җан ялкынын ябып бүген кышлар яна. Ялкын булып дөрли салкын бураннары, сагышларны җанда ут кабызган чагы. Ахыргача яну белән мөмкин түгел, кышкы гөлләр булып язлар көтәм бүген. Салкын тәрәзәләрдән ала алмый күзем, янгыннарын кышның мин кабыздым үзем. Кабыздым үзем. Ахыргача яну Мөмкин түгел. Кышкы гөлләр булып, язлар көтәм бүген. Салкын тәрәзәләрдән алалым күзем. Янгыннарын кышның мин кабыздым үзем. Салкын тәрәзәләрдән алалым күзем. Янгыннарын кышның мин кабыздым үзем. Иң зәвыклы җырчы номинациясендә җиңүче Эльмира Калимуллина бүләкләнә. Кышкы ялкын. Лилия Гыйбадуллина сүзләре, Эльмир Низамов көе. Лауреатыбызны ихлас күңелдән котлыйбыз. Уф, тагын шушы җырны игълан итәргә мине куйганнар инде. Нәрсәсе ошамый сиңа бу бер дигән җырның? Йөрәгемә ярамый, дөресрәге аш казаныма. Чөнки ул җырны ишеткән саен минем ашыйсым килә. Ашау мәҗбүри түгел, тый бераз үзеңне. Тыярсың. Алар анда беләсеңме нинди тәмле милли ризыклар турында җырлыйлар. Бер көнне җаным чыкты чистый гөбәдия эзләп. Аптырагач, төнге 3тә хатынга пешерттем. Мин сине болай ук дип белмәгән идем. Мин дә белмәгән идем. Язганнар бит алар тагын җырында, күр әле син аны. Соң, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, менә сезгә мөрәҗәгать итәм. Әлеге җыр башланганчы чәйнегегезне куегыз, суыткычта нәрсәләр бар икән барлап куегыз, чөнки бу җырдан соң тәгаен сезнең дә тәмләп чәй эчәсегез киләчәк. Иң креатив дуэт. Әйдә, хуш киләсез, түрдән үтегез. Милли тәм-томнардан авыз итегез. Милли тәм-томнардан авыз итегез. Гөбәдия, коймак, кыстыбый, бәлеш. Өчпочмак, пәрәмәч, кабартма, өлеш. Өчпочмак, пәрәмәч, кабартма, өлеш. Эх, ашлары, ашлары, татар халык ашлары. Тукаебыз әйтмешли, эх, милли ризыклары. Эх, ашлары, ашлары, татар халык ашлары. Тукаебыз әйтмешли, эх, милли ризыклары. Чәй табыны булса куела чәкчәк, Гөбәдия, пирог, бавырсак, шәлпәк. Гөбәдия, пирог, бавырсак, шәлпәк. Кулың белән баскан токмачлы ашы. Бездә кунак ашы, ул кара каршы. Бездә кунак ашы, ул кара каршы. Эх, ашлары, ашлары, татар халык ашлары. Тукаебыз әйтмешли, Эх, милли ризыклары. Тукаебыз әйтмешли. Эх, милли ризыклары. Эх, милли ризыклары. Иң креатив дуэт номинациясендә җиңүчеләр Салават Миңнеханов һәм Гүзәлем бүләкләнә. Милли ашлар. Гөлфия Шакирова сүзләре, Хәмит Мәткәримов көе. Лауреатларны ихлас күңелдән җиңүләре белән тәбрик итәбез. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез ничектер, әмма без ут яндырып биеп тә алдык әле монда. Тик гафу итегез. Рөстәм чәй эчмичә чыкмыйм диде. Менә сиңа профессионал. Я сценарийны укымыйча килә, я концерт уртасында чәй эчәргә утыра, бигрәк ышанычлы кеше түгел, ә? Туктале, Илфар, нигә аны үзенә әйтмисең соң? Сез бит инде ничә еллар бергә эшлисез. Аңламый калмас? Аңлый ул, әмма барыбер үзенекен эшли Эльвира. Әйтеп караган бар инде. Хет син бар әле ярый ышанычлы кеше. Туктале. Менә үзе югында кешене яманласалар, мине мактасалар, миңа бик сәер булып китә, Илфар. Нигә? Мин синең турыда бернинди начар сүз дә әйтмәдем. Менә хәзер Рөстәм үзе монда булмаганда аңа әйткән сүзләрең нахак булса, мине мактап куюың да буш булып кала. Менә шундый парадокс, Илфар. Алай икән. Алдагы җырны ишетмәгән булсам, синең белән килешмәс тә идем. Әмма синең сүзләрдә хаклык бар. Иң романтик дуэт. Ярсыплар киттем шикелле, әллә нигә түзмәдем. Ялгыш әйттем микән әллә сиңа нахак сүзләрем. Сискәнеп куйды йөрәгем, ярсыма әле, ярсыма. Йокла бит синең каршыңда, гаепләрем тамчыда. Нахак сүз, нахак сүз, шундый авыр, җаным түз. Әйтелмәсен әле бер дә, бигрәк яман нахак сүз. Нахак сүз, нахак сүз, шундый авыр, җаным түз. Әйтелмәсен әле бер дә, бигрәк яман нахак сүз. Әйтелмәсен әле бер дә, Бигрәк яман нахак сүз. Саный күрмә гаепле дип, әрнетмә күңелемне. Ничекләр итеп кабатлыйм гаепле түгелемне. Ялгыш әйттем бугай диеп, уйланам көне төне. Теләмәгән дә идем бит Үпкәләтергә сине. Нахак сүз, нахак сүз, шундый авыр, җаным түз. Әйтелмәсен әле бер дә, бигрәк яман нахак сүз. Нахак сүз, нахак сүз, шундый авыр, җаным түз. Әйтелмәсен әле бер дә, бигрәк яман нахак сүз. Әйтелмәсен әле бер дә, Бигрәк яман нахак сүз. Нахак сүз, нахак сүз, шундый авыр, җаным түз. Әйтелмәсен әле бер дә, бигрәк яман нахак сүз. Әйтелмәсен әле бер дә, Бигрәк яман нахак сүз. Иң романтик дуэт номинациясендә җиңүчеләр Зинира һәм Ризат Рамазановлар бүләкләнә. Нахак сүз. Илзия Харисова сүзләре, Айдар Тимербаев көе. Лауреатларыбызны ихлас күңелдән котлыйбыз. Яңадан яңа җырлар белән сөендереп торырга язсын. Дуслар, хөрмәтле тамашачылар, хезмәттәшләр. Ул мизгел ниһаять килеп җитте. Алдагы минутларда 12-нче iPhone нәкъ сезнең кулларга килеп керергә мөмкин. Ай дәвамында безнең тыңлаучыларыбыз, тамашачыларыбыз 55 22 номерына милли сүзе белән башлап SMS хәбәрләр юллады. Шулай ук Болгар радиосының Инстаграмындагы рәсми аккаунтында телефон номерларын калдырдылар. Һәм шул номерлар арасыннан хәзер без берсен аерып алабыз. Бөтен шартлар үтәлгәнен тикшерәбез, шалтыратабыз. Һәм трубканы алгач, безнең сорауга дөрес җавап бирсә, iPhone аныкы. Шуңа да, хөрмәтле тамашачылар, сезгә турыдан-туры эфирны карау шарт. Әйе, чыннан да, ә шалтыратасы кеше ничек сайлана дигән сорауга җавап мондый. Бу мәсьәләдә безгә цифровые технологии оешмасы һәм аларның махсус программасы ярдәм итә. Шалтыратасы кешене сайлауда бернинди дә кеше факторы юк. Аллага тапшырып башлыйбыз. Башлап карыйк әле. Сайлау башланды. Кайсы телефон номерын сайлар икән компьютер меңләгән номер арасыннан? Безне карап утыралар микән? Әлбәттә, меңләгән тамашачы хәзер минем телефоным шалтыраса гына ярар иде дип утырадыр мөгаен. Иң мөһиме, зарядкасы бетмәсен. Әй шул. Номер сайланды. Номер сайланды, хәзер шалтырату башлана. Кемгә эләгербез икән? Сез дулкынланасызмы? Бик. Аякларым калтырый. Минем учларым тирләп чыкты. Я, ал инде. Онытылып утырмагыз безгә карап. Алло. Алло, алло. Алло, исәнмесез? Исәнмесез? Ничек хәлләрегез? Яхшы. Без кая шалтыраттык? Сез кайсы районнан, кайсы шәһәрдән һәм исемегез? Мин Башкириядән, Зианчура районы, Флорида исемлемен. Флорида ханым. Башкирия, Зианчура, Флорида ханым. Ничек хәлләрегез, кәефләрегез? Яхшы, Аллага шөкер. Ә сез әлеге мизгелләрдә нишлисез? Менә сезне карап утырабыз. Телевизордан карыйсызмы? ТНВ Планетаны карап утырабыз, баядан бирле. Алайса сорау шундый. Мин хәзер нишлим? Әйе, телевизордан карап утырам. Хәзер Сезне нишли туры Рөстәм? эфирда сезне күреп утырам. Менә хәзер Рөстәм нишли әйтегез әле. Секунд алсын. Кулын үбәсез ведущийның. Кулын үбә, дөрес. Афәрин! Афәрин! Без сезнең өчен бик шат. iPhone 12 сезнеке! Димәк, Башкортостан, Зиянчура, Флорида ханыма iPhone! Һәм сез җиңүче. Неужели мин? Әйе, әйе, бу чын. Котлыйбыз сезне ихлас күңелдән. Елап торып җибәрде бугай. Эмоцияләр ташый. Мин үзем дә еларга әзермен. Шуңа күрә Рөстәм, әйдәгез, елаганчы чираттагы номинациягә күчик. Ура! Иң моңлы җырчы. Сайрыйлар былбыллар, шаулыйлар елгалар. Бүген дә чалт аяз кояшлы. Әйтегез, нигә соң, нигә соң күңелем гел генә, гел генә сагышлы? Әйтегез, нигә соң, нигә соң күңелем гел генә, гел генә сагышлы? Ялгыз да түгелмен, бар җандай дусларым. Адымым ырамлы, алышлы. Әйтегез, нигә соң, нигә соң күңелем гел генә, гел генә сагышлы? Әйтегез, нигә соң, нигә соң күңелем гел генә, гел генә сагышлы? Әйтегез, нигә соң гел генә, гел генә сагышлы? Әйтегез, нигә соң, нигә соң күңелем гел генә, гел генә сагышлы? Гел генә, гел генә сагышлы. Гел генә, гел генә сагышлы. Иң моңлы җырчы номинациясендә җиңүче Ришат Төхвәтуллин бүләкләнә. Сагышлы күңел, Фәүзә Гасакирова сүзләре, Хөснулла Түлекеев көе. Ихлас күңелдән котлыйбыз. Алга таба да иҗат җиңүләре телибез сиңа, Ришат. Егетләр, карагыз әле, бүген нинди генә темаларга багышлап җырлар яңгырамады. Нахак сүз, милли ашлар, дөньяның яктысы, үткәннәрне сагыну турында. Әлбәттә, мәхәббәт темасы да төрле яклап ачылды. Эзләнү, сайлану дисеңме? Әниләр турында да җыр булды. Бу иң мөхиме. Әйе, ә менә берәр тема ачылмаган кебек тоелмыймы сезгә? Әлбәттә, дуслык, тугрылык темасы. Соңгы елларда нәкъ менә чын дуслар, тугрылыклы дуслар җитми кебек бит. Диде Тантана башыннан бирле миңа ничек каныгырга белмәгән Кәримов. Ярар инде, Рөстәм. Дөрес әйтә бит Илфар. Шаярам гына, әлбәттә, дуслык бик кирәк. Булса булсын ул, иң мөһиме чын булсын. Иң заманча җырчы. Бер дустым бар, бар дөньяны сөя торган. Бер дустым бар, эче катып көлә торган. Бер дустым бар, сүзе белән өзә торган. Бер дустым бар, мин тилегә түзә торган. Эй, дустым, дустым, синең белән күрдек инде агын карасын. Эй, дустым, дустым, син белгәнне кеше белсә, Аллам сакласын. Бер дустым бар, белмәсә дә җырлый торган. Бер дустым бар, белмәсә дә бии торган. Эх, бер дустым бар, бар серемне белә торган. Бер дустым бар, җир җимертеп яши торган. Эй, дустым, дустым, синең белән күрдек инде агын карасын. Эй, дустым, дустым, син белгәнне кеше белсә, Аллам сакласын. Иң заманча җырчы номинациясендә җиңүче Илсия Бәдретдинова бүләкләнә. Бер дустым бар, Ринат Галиәскәр сүзләре, Илдус Дәүләнов көе. Лауреатларыбызны ихлас күңелдән котлыйбыз. Менә хәзер барлык премияләр дә тапшырылды. Һәм без финал өлешенә матур гына килеп җиттек дип әйтсәк тә була. Инде хәзер канәгатьме сез, мөхәррир әфәнде? Ә миңа калса, иң мөхиме тамашачыларның канәгать булуыдыр. Әйе, дөрестән дә, Болгар радиосы милли музыкаль премиясен бер яктан Болгар радиосы һәм ТНВ каналы оештырса, икенче яктан ул тамашачы, тыңлаучылардан башка була алмас иде. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бүгенге тамаша тулы залга эшләүгә тиң булды. Рәхмәт сезгә, бездән аерылмаганыгыз өчен. Һәм шушы урында киләсе 10нчы юбилей милли музыкаль премиясендә очрашканга кадәр дип саубуллашабыз һәм традицион рәвештә Болгар радиосы гимнын башкарыйк әле. Исән сау булыгыз, исән имин булыгыз. Киләсе очрашларга кадәр! Сау булыгыз! Тамырларда шанлы тарих, офыкларда уйный сихри яшәп. Күңел тәрәзләрен чиртә, Болгар радиосы алга дәшә. Чакрымнарга яңгырый аһәң, милләтемнең данлы кайтавазы. Кыйбла җиле кебек тансык, Болгар радиосы авазы. Болгар радиосы, Болгар халкын зурлый. Болгар радиосы, җанга дәва көен көйләр. Һәрвакыт Болгар радиосы белән бергә булыгыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Меңәр еллык ызанында тоткан кыйбласына калып тугры. Берләштерә татар җанын Болгар радиосы халкым җыры. Болгар радиосы, Болгар халкын зурлый. Болгар радиосы җанга дәва көен көйләр. Болгар радиосы, Болгар халкын зурлый. Болгар радиосы җанга дәва көен көйләр. Киләсе очрашларга кадәр сау бул! Майский теплица комбинатына 1974 елда нигез салына. Аның төп максаты Татарстан халкын һәм Россиянең төп сәнәгать үзәкләрен яшелчә белән тәэмин итү. Комбинат 36 гектар мәйданны били. Майский комбинаты экологик яктан чиста бик күп яшелчә җитештерә. Яшелчәләр зарарлы матдәләрсез үстерелә. Зур уңыш алу өчен биологик